бигрәк тә уңай, чөнки безнең үзебездә булган исәпсез яңалыкларыбызны анда чыгару, урнаштыру мөмкинлеге туды. Менә шуңа күрә бу Татарлар газетасына да һәм без кичә очрашкан журналларга да, алар белән танышкан журналларга да язылсак иде дигән теләктә каласым килә. Һәм аны бергәләп башка менә біз күчмә утырышларда да сезнең белән хәбәрләшеп, ничек язылабыз, ничек балалар белән эшлибез, яшьләр белән эшлибез, аның турында без инде аерым очрашуларда оештырабыз дигән теләкне әйтәсем килә. Һәм biz бүген менә шушы урында без сезнең белән иртән bütün Türkiye dünyasına danlıqlı bulurlıq, ул булачак та Алла бирсә булыр да, Рәшидә Исхакыйның язмышына, тормышына багышланган калфак туенда булдык. Һәм бөтенебез дә гаҗәпкә калдык. Нинди кешебез бар безнең хатын-кызлар арасында дип. Һәм хәзер инде без пленар утырышка җыелдык. Менә шушы пленар утырышны ачып җибәрү өчен сүзне Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura Reisi Шайхазиев Васил Габдулгаязовна улына бирәм. Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле ханымнар, апалар, сеңелләр. Бу очрашуга мен бик шатман. Һәм инде сезнең рөхсәт нигезендә иң беренче итеп безнең республикабызның президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның котлау хатын укып китәр идем. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның 6-нчы Бүтән дөнья татар хатын-кызлары форумында катнашучыларны сәламләве. Хөрмәтле ханымнар һәм туташлар, сезне чын күңелдән Татарстан башкаласы Казанда айнар сәламлыйм. Милләтебезгә хас затлы сыйфатларга ия булган акыллы, тыйнак, белемле, эшчән, уңган асын затлар халкыбызның йөз акыллыгы. Хатын-кызларга зур ихтирам күрсәтү, аларның дәрәҗәсен тиешле биеклеккә күтәрү халкыбызның матур гадәте. Сезнең кулларыгызда гаилә учагы, балаларыбызны тәрбияләү, халкыбызның әхлак нигезләрен буыннан-буынга тапшыру. Ана сөте белән сиңгән мехрибанлык, җылылык, ишек җырларының күчкән моң һәм аһәң, туган телебез, балачактан тыңлаган хикәятләр, гаилә учагында ныгытылган хезмәт сөючәнлек, булар барысы да милли тәрбиянең кашамас нигезләре. Татар хатын-кызлары заман белән бергә атлый. Дөньяның кайсы почмагында яшәсәгез дә, нинди һөнәр иясе булсагыз да, халкыбызга хас күркәм сыйфатларын саклап, җәмгыятьтә лаеклы урын тотасыз, яшь буынга милли үз формалашларында зур хезмәт куясыз. Мөхтәрәм ханымнар һәм туташлар, хатын-кызларыбызның абруен билгеләп, без сезне ил күркәйтеп бәялибез. Киләчәктә дә шушы олы исемгә лаек булып, безне горурландырып, көч һәм илһам биреп яшәсәгез иде. Барыгызга да сәламәтлек, гаилә иминлеге, үзегез үстергән балаларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, тыныч тормышта яшәүегезне телим. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Хактан да җәмәгать менә Кадия Раисовна бик матур итеп безгә җиткерде. Шушы көннәрендә мәркәзебез Казанда, дөнья күләмендә пандемия дисәк тә, авырлыклар дисәк тә, субханалла, Аллаһ ярдәме белән, президент биргән безгә әмер белән, үзебезнең теләк белән берничә көн инде очрашып,
bir-birimizga җиткерәче сүзләрне әйтәбез, үзебезнең фикерләр белән уртаклашабыз. Үткән эшләребез белән, тарихыбыз белән горурланып, bir-birimizga рәхмәтле булып, алга планнар корабыз. Шуңа күрә менә мин башта Кадир Рәсимовна әйттем, инде менә шушы 2 көн нигезендә эшләп, фикерләр йөртеп, шушы форумга җиткерәсе докладларны башта мин тыңлап, аннары инде соңыннан бетәр алдыннан җипләп, үземнең фикерләрне әйтеп, уртак бурычлар куеп, дәүләт бүләкләрен сезгә тапшырып, инде 6нчы форумга да зур рәхмәтле булып, аны ябып, туган якларга кайтып, рухланып, халкыбыз белән тагын очрашып сөйләп, көндәлек тормышында татар булып, татар милләтенә хезмәт итеп, кайтып җитеп шушы горурлыкны тудырып эшләрбез дип, менә шушындай регламентны сезгә тәкъдим итсәм, шушы эш белән эшләр идек. Шуңа күрә тагын бер кат менә әйтәсебез килә, монда килгәннән соң, менә субханалла, нинди биналарыбыз бар әйме? Балаларны укытырга, яшьләрне чакырырга, үзебезнең һөнәри яки һөнәри булмаган кешеләр башларга, икенче караганда без монда килеп, менә бик матур гына күргәзмәләр карадык. Чөнки беренчедән күргәзмә дигәндә хактан да бүген без Казань Экспога барып, 1000-2000 квадрат метр алып, үзебезнең күргәзмәләрне эшли аламыз. Аны эшләтергә, күрсәтергә мөмкинлегебез бар. Ләкин без әйтәбез инде бүген форматта Роспотребнадзор дигәндә, хөкүмәт ягында караганда, әле менә субханалла очрашабыз, карыйбыз. Шуңа күрә инде бүгенге таләпләр нигезендә дә шушы эшне алып бару, шушы күргәзмәләрне күрү хактан да зур горурлык. Менә нинди генә сөлгүләр дибезме, баш киемнәре дибезме, киемнәребез дибезме, аяк киемнәребез дибезме, әле ашау өчен турында сөйләшкән дә юк монда. Нинди алтын куллы халык һәм күбесенчә ханымнар. Шуңа күрә менә хактан да күрсәтергә ниятләребез бар, мөмкинлекләребез бар. Авыз тутырып сөйләшеп фикер йөртергә мөмкинлекләребез бар. Шуңа күрә инде иң беренче мин әйтер идем инде, менә шушы фикерләрне әйдәгез әле бер-беребезгә җиткереп, уйлап, алга планнарын корып, шушы бүген форумны үткәрик. Шуңа күрә сезнең рөхсәт белән мин хәзер үземнең урыныма утырыр идем инде. И соңыннан сүз бирсәгез, чыгышны дәвам итәрбез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Хәзер мин сезгә үз чыгышымны тәкъдим итәм. Рәхмәт, тыңларсыз. Бүген безнең бу җыенда 58 төбәк, Россиянең 53 төбәгеннән 283 хөрмәтле затыбыз, хатын-кызларыбыз катнаша һәм 7 чит илдән 25 хатын-кызыбыз катнаша. Һәм аннан тыш безнең хөрмәтле хатын-кызларыбыз Татарстаннан байтак кына хөрмәтле затларыбыз биредә. Бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыенын бүгенге көндә халкыбызның мәшһүр зиялы хатын-кызларын туплый. Җыенда Ак Калфак татар хатын-кызларының җитәкчеләре һәм галимәләребез, сәнгать, иҗат әһелләре, республика регионнардагы чит төбәкләрдә эшчәнлек алып барган башка татар хатын-кызлар оешмалары җитәкчеләре һәм вәкилләре катнаша. Менә сез күрәсез, президиумда безнең нәрсәдән без карап сайладык. Иң беренче Милли шура рәисе Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары Милли шура рәисе Васил Габдулгаязов Шейхразиевны күрдегез. Милли шура рәисе урынбасары Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының вице-президенты Заһидуллина Дания Фатих кызын күрдегез сез. Һәм Татарстан халык укытучысы, барыбызга да мәгълүм, һәм шул вакытта Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмасын 9 ел җитәкләгән Хамидуллина Камәрия Зиннур кызын күрдегез. Швеция
Rusiyadan Avrupa Medeni Üzerinin reisi urunbasarı, Avrupa Tatarları Alyansı İdarəsinin əzəsi, Avrupa Tatar kızı 2018 belgesinin gitsi, Mis Bülagiyesi, Xalqara Tatar kızı 2019 belgesinin en yolqınlı kız nominasiyası jüngüşesi Fatkullina Yuliya Ruslan kızı. Biz bik şatlanabız, bizim Tatar kızları, jüngüşləri bizden Akkal rətində hazır. Bik zor rəhmət Yuliya xanım. Omsk ülkəsinin jirli Akkal İctimai Uyuşması yetekçisi Şumarov Fəğilə Əlin kızı. O biri də siz onlar bilen tanışasınız. Hem min шығышma көшер aldığından min шығышında işlegen işleri bizge hesap koymayacakmı? Hem siz biz nerseler bile şugullendik, 2 gün oturuşlar, 1 günlük, 3 günlükler turunda ötkerilgen belgiler, onlar turunda siz sayıttan korap barısız özegez. Başka çıkışta onday hesap bulmayacak. Bugün bizim söyleşesi meseleler, bik ciddi meseleler, bik köp sizinle kadın kızlarımız. Şuna göre ben çıkışıma itibarla bulduğunuzu soruyorum. Hayırlı gün, hürmetli Vasil Abdülgayaz ulu, kadirli konaklarımız, gaziz milletleşlerim, Tatar dünyasının kadir hürmetine iyi bulan uluq ve güzel zatları. Türlü devletlerden, Rusya regionlarından jilgan hanım kızlarımızın ihlas günüden bugünkü mertebeli ışraşı bilen tebrikliyim. Zor dulkunlanu bilen, biz Qabat merkezimiz Qozan'a fikirleşu meydanına jıyıldık. Bu tabii, her Tatarının көңілі Tataristan başkalası Qozan'a tartılar. Allah'a şükür, biz sizin bilen iş ışraşabız. 2 yılga bir tapkır jıyınlar ötkeru, 4 yılga bir tapkır sıyız uyuşturu, hem her yılına 4'er tapkır 1, 2, 3 günlük kuşma oturuşlar ötkeru gamelge koyuldu. Kuşma oturuşlarda 100-150 hatın kız ışraşıp, her regionun jirliklerindeki iş yönelişlerle tanışı, birbirimizni üstürü, yaşayışımız kıymetlerini kötürü, Tatar milletinde bulunan meşhur hatın kızlarını tanıtı, yaşayışımızını milli kanunlarımızga negizlenip alıp barı için köp mümkünlükler tudurlar. Hürmetli hanımlar, tutaşlar, her jында rezolütsiya, yani iş yönelişleri belirlenir. Hem onun ötelişini temin etü öz maksat etip koyular. Kirdin de, tınladın da, koytup gittin de, şunun bilen tübül. Şuşa rezolütsiyini alıp koytup gidersiz, hem şunun bilen bütünümüz birgelikte iş alıp barabız. 3. Tatar hatın kızları jıyınında, Tataristan Respublikası Devlet Sovyeti Reisi Muhammed Şenferit Hayrullaoğlu üç çıkışında dinni, gürüf gadetlerini, medeniyetini saklav, bular devlet meselesi. Lakin bu meseleni şişude hatın kızlarının rolü behelep bitirgisiz digen idi. Şulay bulmaganda Tataristan Respublikası yetekçiliği indi 6. tapkır bütün dünya Tatar hatın kızları jıyının uyuşturması idi. Kişiliknin kileşegi eniler kolunda. Eniler bugünkü bilen kileşekini tutaştırışı köpürde bulup durar. Eğer ona kişi bolasına milli gururluk hislerini singdire olsa, ol bala özü de, onun unukları da Tatar bulaşak. Nıklı hem əxlaqlı qoyla güçlü milletinin negizin teşkil eder. Hem əxlaqı yuğalğan qoyla orkasında millet de yuğaladı meşhur galimimiz Rizaettin Fakhreddin. Galim fikrince devletinin gururluğu onun gailesinin askerinde tügül, belki birinci qarashqa көзге toşlanmay turgan gailelerinde. Milletini millet etüşü şahıs, şahısını gaile hem nesil formulaştırar. Milletini millet etüşü şahıs deybiz. Şunlap da bu şulay. Şahıs terbiyelerilik nıklı gaile formulası. Bu indi bizning nıklı gaile formulası terbiyeli yaşlar degen söz.
19 asır azağı, 20 asır başında milletimiz meşhuri Zakir Kadiri, siz eğer terbiyeli yaşlar, ahlaklı yigitler, gali cenab kızlar yetiştirge dileseniz, her nerseden ilik ailelerinizni ahlak ediniz, yaşlarını terbiyelerlik bir muhit ezirleriz deyin. Kızlar Dünyası eserinde. Ağayaz İshaki, kız terbiye kılıp, oğul terbiye kılıp tügül. Oğulga yoragan yollar kızga yoramay, kızga yoragan işler oğulga kilişmedi. Nindi mağnavi fikirler. Biz oğul kızlarımızı nişik terbiye kılabızsın? Mın turda uylap karaganımız var mı? Nişik terbiye beremiz alarga? Gayle kuru için nindi ezirikler ödemiz? Yarıyla gaylesinde tegiz kanat aslında terbiyelenip, eti eni, ebi babay terbiyesi kurup, hatın kız iratının vazifayı rollerin bilip üstseler. Kup mu hazır yalgızlar? Yalgız gına bola terbiye kılgan analar. Gacayip kup sıravlar. Turmuş hazırlığın kim birer? Yani turmuşka hazırlıkını kim bireder? Gapıga degine misal. Maşına yürütü işin okuybiz. Teoretik yoktan da, pratik yoktan da bilimimizni tekşerler. Yürü hukuku alu işin var yaktan da ezir bulurga gerek. Allah bergen en kamil bendeler işi bilen turmuş itu işin nindi şara koyabız? Dürüsün etirge gerek. Milletimizin mağneli ahlaki kanunlarına dayanıp yaşa uğraşı bizge topşırılmagan. Bunlar çılbırının beylenişi yuvaldı desek de hiç arttırı bulmaz. Balalara ruhi terbiye etmeyi. İnternet bilen birge bir kaldırdık balalarımızını. Niye iltifatsız, ni itaatsiz, yünsüz bu bala deyiz? Başta özümüzden bala hakkın haklıyız mı? Diyenden başlağı dürüsrek de bit. Nerse sonul bala hakkı? Mene min kup etiyeniler bile sileşiga turadakiler, onlar üzeri kup sıralar bireler. Bir eti min ayder. Akşa birem. Maşina fatir birdim. İlendirdim. Hazırında yurtta saldım. Amalay bitmini bu moment anlamadı. Evet. Mene şu akşa birip, yurt salıp birip, maşina alıp birip ki ne? Balanı ahlakiyeti bulam iken. Mene şunda da indi bizden bütün yolguşluk. Bala ananın kütüp alıngan ortak mehabbet jimişi. Bulurga tiyiş, ortak mehabbet jimişi. Kütülmegen bala bulup dünyaya kelgen balanın bäxeti de bulmay, ahlakı da bulmay. Hem en birinci tuğ bilen mağneli isim koşulup, guruf adetlerimizni, yolalarımızını ötep, ota terbiyesi, ana terbiyesi, ebi baba terbiyesi bilen üsse, şuluk vakitte bala hakkı haklana. Kurnuklu Türkiye dünya anası bugünkü günde %56 onuk çıkının döv enisi, Reşide İshaki'nin oğlu Osman Hazretinin ata-ana üstündeki terbiye javaplılığı. 7 türlüge bölüp ko'rsata ol bizge. Birinchi iman terbiyesi, ikinci ahlak terbiyesi, üçüncü beden terbiyesi, yani aşatı işirtü terbiyesi, dördüncü akıl terbiyesi, yani bilim gayretü terbiyesi, beşinci ruhi terbiye, altıncı cemgiyevi terbiye, cemgiyette uzun tutar gayretü, yedinci cinsi terbiye. Hem bu balalar terbiyelerde kaygı kaidelerini de iskerter. Birinci, merhametli bulu, kırıs bulma. İkinci, balalar arasında gadir bulu. Senin 5 balan var iken, 2 balan var iken, onlar arasında bir nık gadir bulu. Mısı yaratan, mısı terbiyesiz, mısı tügül. Her bala, miniki. Her balaga bir türlü karaş, tigiz karaş. Üçüncü, balalarga yolguşu xos ikenin iste tutu. Balalar bizning bik yolguşurga mümkün. Eli özümüzde yolguşabız her vakit. Dördüncü, kimşiliklerini düzeltü. Keşkineden zorga daba kimşilikler bula bara,
әкрен, түземлілік, сабырлық білән баланың кемшілігін түзетіп бару. Менә аның сезгә фикерләрен җиткердем Госман хәзрәтнең. Бу сез иртән сезнең белән калфак туенда карадык. Сез моны бик нәтиҗәле итеп сеңдереп куйдыгыз. Миңа алар белән бик күп аралашырга туры килде бу вакытларда. Шунда Госман хәзрәт балалары белән сөйләшә, балалары төрле җирләрдә яшиләр, сөйләшә. Исәнме җаныем, балалар хәл белеп торалар көне буена. Берсе шалтырата, икенче шалтырата, оныклар шалтырата. Исәнме матурым минем. Һәр вакыт. Әгәр дә мин бер кызыма исәнме матурым җаныем дип бу көнне әйтмәсәм, әниләрне шалтыраталар. Әти әллә безгә үпкәләдеме диләр ди. Без андый сүзләрне балаларыбызга әйтәбезме? Әйтмибез. Малайыбызга да әйтмибез, кызыбызга да әйтмибез. Малайыбызга безнең бит син киләчәгем, улыкаем дисәк, малайыбыз безгә ничек әйтер иде? Bütün гомеремне мин улым сиңа тапшырам. Улыкаем җан кисәгем әйдәле. Шуны эшләп алыйк әле. Bütün өмет синдә бит дип сөйләшүләр юк бит. Юк бит кызлар. Менә шуңа бу әйберләргә искә алсак иде. Яшь егет кызлар белән күрешү, очрашу минем өчен бик тансык чаралар. Чөнки яшьләрнең бүгенгесен аңлау, аларның фикерләре белән урташлашу мине күп вакыт сагайта, уйландыра. Бу турыда сезгә таратылган Сөембикә журналы, Татарлар газетасы аша да мәгълүматлар җиткердек. Үзең өчен яшәү, бер нәрсәдәге бер кемгә дә бәйсез булу теләге сәбәбе җаваплылыктан кашу. Мәсәлән, Рәшид ибн Сәиднең бер фикере искә төшә. Авыр заман көчле кешеләр, шәхесләр барлыкка китерсә, җиңел тормыш көчсезлек тәрбияли. Менә безнең хәзер җиңел тормышта яшибез. Көчсезләр тәрбиялибез. Менә моны безгә ныклап аңлашырга кирәк. Көчсезләр җиңел тормыш тәрбияли. Әзергә бәзер балаларны әзерлибез. Һәм көчсез балалар тәрбиялибез. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, юкка гына гаилә, милләт тәрбиясе турында сүз алып бармыйбыз. Милләтне шәхесләр тәрбияли, гаиләләребез, нәселләребез ни дәрәҗәдә? Милләтләребез сакында шәхесләр хәрәкәте тора. Менә без хатын-кызлар оешмасы да аңлы, фикерле рәвештә затлылык, зыялылык сыйфатларын үзебездә дә булдырырга тәрбияләп, эшебездә, юнәлешебездә игътибар итсәк иде. Башта үзебезне тәрбияләргә кирәк. Җан кисәкләрем дип әйтәм. Үзебезгә тәрбияләр җитмәгән кешедән яшьләр нинди тәрбия ала да бала нинди тәрбия ала. Менә монда җыелганда да иң беренче без бит һәр вакыт әйтәбез, милли матур киемнәр. Күпме сөйлибез? 9 ел. Шул хәтле сыйфатлы итеп киеп киенгәннәр бар. Карыйбыз бер-беребездән, үрнәк алыйк. Ябыйк, тагы кабат әйтәм. Ул өлешләр ябык булырга тиеш. Ул урыннар дип. Шуңа күрә икенче вакытларда ялт итеп килегәле. Менә бүген дә ялт итеп торганнар бик күп. Мин сезгә анда бик нык рәхмәтле. Бик зур рәхмәт. Халкыбызның ике төрле халәт хас. Ичке халәт һәм тышкы халәт. Заманча булам дип ичке халәттән читләшеп, башка мөхиткә тартучылар да җитәрлек. Шуңа күрә 57% кызларыбыз чит милләткә кияүгә чыга. Онытмыйк. Милләтнең анасы хатын-кыз, дәүләтнеке ират. Татарлар гамәли стратегиясен кабул ителү турында һәрберебез хәбәрдар. Стратегия үтәлешен тәэмин итү буенча хатын-кызлар оешмасы үз эшчәнлегебезне 4 юнәлештә бүлдек. Сез моның турында барсын да беләсез. Мин бүген дә кабатлап китәм, чөнки монда ак калфаклар гына түгел, башка оешмадагы хатын-кызларда без кабул ителгән дәүләт стратегиясының бүтән эшчәнлеген 4 юнәлештә алып барабыз. Беренче, гөреф-гадәтләрнең үтәлеше, милли киемнәргә кайту, телне үстерү түгел, тел безнең үскән инде ул, телнең даирәсен киңәйтү безнең сезнең беләшебез. Тел даирәсен киңәйтү. Тел бар, безгә кадәр дә булган ул, аны үстергәннәр, безгә тапшырганнар, без аны үстереп җапаланып торасы юк, безгә әзер килтеп калдырганнар. Без аның аралашу даирәсен киңәйтергә бурычлы сезнең белән. Сөйләшү даирәсен киңәйтү, йолаларыбызны кайтару, шәҗәрәләребезне төзү, нәсел шәҗәрәләре, кешенеке генә түгел, балалар бакчасының нәшел шәҗәрәләре, мәктәпләрнең нәшел шәҗәрәләре, оешмаларыбызның нәсел шәҗәрәләре, хәтта мин сезгә һәр вакыт әйтәм, калфакларның шәҗәрәләре булсын.
namazlıkları bulsun, samovarlarını bulsun, garmonlarını bulsun. Hem bizden indi sizden bilen her işraşuda biz o şecerelerini sizge gösteririz. Hem bugün indi Udmurtiyadan bizden Brilliant Hanım söyler, hatta bizim barmak oyunlarının şeceresini tüzüdük. Bu acayip eybirler. Hem bizge bir gerekli olar her biri bizge. Hem indi bizden indi 3 buğun hareketi hem 7 buğun hareketi. 7 buğun hareketin saklap yaşav bizge %75 yıllık garanti verir. 7 buğun şecerenini biliyor. Hem bugünkü kımballarına tapşırır. İkinci, Tatar aileleri. Mene hazır biz eytemiz. Tatar aileleri, anday aileler, big insaflı, big insanlı, hem şuluk vakitte 3 buğun yaşaytırgan ailelerimiz yeterli. Biz bugünanın birsin çıkış veririz. Hem onlarını borlav, gazete jurnallarda bastırı, televizyoni ekranlara aşağı görsetü, onlar turundaki şeyler ötkerü. Bizning Tatar ailelerinin üstünün mene aşık bir forması bulurga deyir. Üçüncü, bunlar hareketi, men sizge aytdim indi, 75 mene şuşu bunlar hareketin, bu ailelerini üstürü için bik yaxşı bizning olimlar. Üçüncü yönelişimiz Tatar xalq oşları. Qay bir vakitte bizning mertebeligine hanımlar bir qoya jina başlasak kuşma oturuşlarga. Bugün anda bargaç nerse pişiresiz deyip soruyorlar. Hürmetli hanımlar, tutaşlar, Tatar xalq oşları, ol xalqның diplomatiyetili, unutmağız bir vakitte da. Yuqqağına bizning xalq qonaqlarga şek yürütmeyi, qonaqlarını şek ipi bilen qarşı almay, ol diplomatiyetili. Yunus Ahmetcanov var idi bizning, büyük usta pişikşimiz, büyük usta kişimiz, onun kızı bilen gaplaşabız her vakit. Ol bizning her bir kişi için oralaşu için aşık hanım. Olaydı, eti her vakit eytedir idi. Üç pişmak bilen bütün dünyanı yollap alıp bula deyip eytedir idi. Mene nindi matır sözler. Üç pişmak bilen bütün dünyanı yollap alıp bula. Mene şuna göre, mene bu Tatar xalq oşlarının bugün günde bütün dünya Tatar Kongresi başında Tatar xalq oşlarının popülerleştirme meseleleri boyunca koordinasyon sovet tüzüldü. Hem biz onun için regionlara barınız kadar şekillerine taratırga buruştu. Sizde de koordinasyon sovetler bulurga deyiş. Onun boyunca ayrım sizinle söyleşiriz. Dördüncü, selamet millet. Selametten de selamet ruh. Mınga kiyim de kire, oşol da kire. Hem darı ülenlerin kullanabilir de kire. Özünüzün tutabilir kulübesi de kire. Tüzgüde de kire. Barsa da selamet milletke. Mene şu şuna kire. Mene bizning strategiyanın öte boyunca hürmetli hatın kızlarımız 4 yönelişimiz de işleybiz. Tağın qavatlaydım, işleybiz. Barız da bilgençe xalq sonu alu yakınlaşa. Xalq sonu alu yakınlaşa. En köp Tatarlar yaşay turgan bizning ülkelerini bilesiz. Tatarstan, Başkırtstan, Orunbur, Şilebis, Birklov, Tümen, Perm, Astrakhan. Hem mene elik-elikten ol. Gümür-gümürge milletimizin kakası bulup Qozan, Ufa, Orunbur, Astrakhan şehirleri. Men ne için sanayım bunu? Bizning bütün ışanışımız sizde, kızlar. Mene bu ülkelerimin ayrında sizin bilen söyleşen bu ülkeler. Hazır deytem sizge. Mene bu ülkelerge biknuh uyov hem her bir hatın kızga biknuh uyov bulurga kerek. En birinci bizge xalq sonu alu tarihi bilen tanıştırga kerek dep olayım. Xalq sonu alu tarihi biz bilirge, sizin bilen birgelep buruşlu. Ol iştirga bölüne birinci soru Rossiya imperiyası şuru. 1728 1859 yıllar. Bu şor iskalığız yerlerini tortup alu bilen tamamlana. Anladınız. İkinci şor Sovet şoru. Milletler bilen uynağı bu şurda. Milli türkemlerini tarqatı bu şurda. Türkiye halklarını güçsüzlendirip bu şurda. Bilesiz, bir tilge kalıp bite yazdık, din bitti. Mene bite yazıp kaldı. Mene şu şunday meseleler, mene ikinci halk sonu alu tarihi. Üçüncü xalq sonu alu hazırlıkta şu şurada. Rossiya Federasyası şuru. Kim eytele, nerse bulur deyip? Mene şuna göre
bizning milliy g'oyalarimizni nig'ituv kerak. Milliy g'oyalagina millatni saqlab qoladi. Milliy g'oyalagina bizning o'zimizning Tatar davlatimizni saqlab qoladi. Kuchli milliy g'oyalargina bizning burishimiz Tatar milliy g'oyalarin nig'ituv. Mana biz sizning bilan xotin-qizlar burishimiz. Biz anilar ona o'z bolasini o'zi xo'ja. Kim etib yozdiru? Bizning ish. Bizning bolaga birovda xo'ja tugul, ham xo'ja da bo'la olmaydi. O'z millatimizning kuchin, sonin, quvvatini orttirish uchun qo'limizdan kelganining barchasini ishlarga bo'lishlimiz. Kelasi yilga Oqqofa xotin-qizlari uyushmasining 30 yillik yubileyi. Shu nisbatda meni hozir bitta aytasim kelar. Bizning o'zimizga osilga tilga yozuvchi Tatar xotin-qizlarga shaxs xotin-qizlarning ensiklopediyasi bizning tayanur nuqtamiz yo'q. Shaxs xotin-qizlarning ensiklopediyasi kerak. Shunday oilalarning ensiklopediyasi kerak. Biz borgan yerlarda misol uchun Oromburda 7 oilani biz sahnaga mingirdik. G'ajoyib oilalar. Qo'ylardan mana qo'ytmadilar. Necha bo'l. Bizning bit onday oilalar yetarlik. O'rnak oilalari bizni televiziyadan chiqib сөйләү, gazeta jurnalda chiqar, ham shu vaqtda ensiklopedik kitoblari bo'lirga tiyish. Bizning tayannu nuqtamiz bo'lirga tiyish azir o'zimizning. Mana shunday kishilar bo'lganmidi. Men mana ne ishni aytdim, Tatar qizlarini jiyamiz, Tatar qizlari bilan uchrashamiz. O'zgan tarixiy shaxslarni bilalar hozir. Bilalar, bilmaydi deb aytmayman. Suyinbekani da, So'zgilarni da, Nur Sultonlarni da, biz ularni to'ylarda, qofoq to'ylarini har birisini o'rgandik sizning bilan. Ko'p shaxslarni endi bu bilar turida aytesinde yo'q. Butunisini bilamiz. Men har vaqt so'rab beraman. Bugungi kun Tatar xotin-qizi, shaxs xotin-qiz kim? Bir kim bir narsa bilmaydi. Biz bilan niqlab tutilgan bugungi kunning Tatarning shaxs xotin-qizlari kimlar ular? Tanishtirgan shunga ko'ra siz kisha ko'rdingiz kino formatida bir xotin-qiz bilan tanishdingiz. Bugun kisha formasida bir xotin-qiz bilan tanishtiribmiz. Ham har yerlikka qo'ytqash. Bu ishni o'zingizning yerlik bilan boshlaysiz. Men kisha sizga quvvatladim. Bizning bilasiz ma'rifatchi xotin-qizlarimiz lekin bunlarni lekin biz bilmaymiz. Ma'rifatchi xotin-qizlarni bizning ovulda, bizning yerlikda kim birinchi harf yuratgan? Kim bizni o'qirga yuratgan? O'ltirda birimiz lammin bir so'zda bilmaymiz. Mana bizning narsalarga ko'tarish kerak hozir. Mana shuni ko'tarib, o'zimizning g'ururli hislarimiz, u bizning abikaylarimiz, u bizning o'zimizning anilarimiz kelib chiqqanda. U shu hatda g'ajoyib aytib, men o'zimizning yerlikning ovulni qarab qaradim. Bu g'ajoyib tarixiy mana bu aytiblar. Mana o'qirgan ma'rifatchilikning shajarasi kelib chiqqanda, o'zidan o'zi kelib chiqar. Mana ham maktabning shajaralarini shuni keltirib tutashtirgan kerak har birimizga. Mana shunga ko'ra-da mening bitta aytasim kelar. Bizning televideniyada, radioda ayrim Tatar xotin-qizlari topshiruvlari bo'ldirib kerak. Bu bir kerak. Ayrim xotin-qizlar topshiruvlari bo'ldirib kerak. Ayrim formatda bo'lirga tiyish, televideniyada bo'lirga tiyish, radiolarda bo'lirga tiyish, gazeta jurnallarda ayrim bitlar bo'lirga tiyish. Onday xotin-qizlari bizning yetarlik tanish, biz ular bilan tanish bo'lirga tiyish. Men endi sizga boringizga da bo'lishlar tilayman. Ham mana bugungi fursatdan foydalanib, shaxs xotin-qiz degandan bizning Krasnodar o'lkasidan g'ajoyib bir oila bunda qatnashar. Irod bo'lsalarda ular shu xatli o'zlari finans yordami bilan Valid ham Yunus Rahmanovlar Krasnodar o'lkasidan bosib zalisiz. Ko'ringizlar. Mana ular. Rahmatullinlar. Otali o'g'illar bugun bir necha xotin-qiz bilan bizga bo'lak etib Qozonga Mahbuba Sirtlanovaning bir shaxs xotin-qizimizning ular byustini ishlab olib keldilar. Hem onu bizning Qozonimizga qo'yilashaq. Sizga bek zo'r rahmat boshlayapmiz sizlarda. Bizning shunday yigitlarimiz bo'lib, bizni bitta so'qlandiradi. Hurmatli xonimlar, qatnashgan barliq qo'noqlar, mana aytgan fikrlar, rezolyutsiya sizning qo'lingizda har biringiz. Onda bo'lganlar davlat ishliklarining yuqori doiralarına borib yetsin degan tilakda qolsa kelaminim. Hem her bir onda yozilgan bo'laklar o'talsin edi. Biz her birimiz işlerge umtulup yaşayız. Hem Tatarlığımızı, milletimizni buldurup, şunday aileler tüzü turuna hıyalanıp yaşayız. İsenlik, iminlik barımızga da.
hürriyetli turmuş, hür turmuş, көңіл байлығы, көңіл кеңлігі, сәлеметлік, ғайлелеріңізге тигізлік, балалар қойғылар көрмеше матур етіп ешірге ясын сізге. Әкәзір, devam ederiz benim sözüne. Өзіміздің Тукай премиясы, дәулетіміздің Тукай премиясы лауреаты, yazuvchimiz. Bu yıldan Yazuvchilar Birligi reisi, o'zimizning Tatariston Davlat Совeti deputati Irqayil Zaydullaga berasiz. Rahmatingiz Irqayil. Xayrli kun. Ne, Irqayil, g'afur etiniz. Hozir endi biz reglament bilan boshlaymiz so'zlarni. 5 minut. Her birimizge 5 minut. Aytır siz endi o'zidan sana reglament qo'ydi deb. Men deb pishirish yasovchi bo'lgach, biroz ortib ketdi. Xayrli kun, hurmatli jamoat. Aziz xotin-qiz qardoshlarimiz, xonimlar, tutaşlar. Sizin biriga jiyilib kelishiniz Tatar dunyosi uchun ulug' voqea. Bunday mümkünlük tapgan bütün dünya Tatar Kongresi'ne, Abqalfaq uyushmasining idorasiga rahmat. Albatta, siz halkımız arasında ışıqlı kişiler tügül. Üst tübegizde içtimai işler bilen tanılgan millet hadimeleri. Siz halkımızını asırlar devamında kalıplaşkan kırık adetler kısasında algı edevçiler. Her halde şuna aşanası kile. Aranızda kalem kirletişlerinin köp buluğu da Tatariston Yazuvchilar Birligi reisi olarak köbüleme hoş kile. Milli üzamını saklap kalıp, Gayla uçağın, demek ki millet yaşayışına da tiriklik, utistat duru birinci elbette hatun kız üstünde. Bu her halkta şöyle. Lakin biz Tatar'da elegi vazifa bugün tağın da aktuallerek. Milli terbiye ana sütü bilen getirmiş. Tatar ruhu kişi yaşlanıp cilikке singen bulsa, kişi anı bir kaçanda iyi olmuyor. Biz gayladaki terbiyege, ahlaki kanunlarına nekmene gailede saklauga ayrıca iktibar verilge tiyişmiz. Çünkü kızganışka göre Tatar Margarip sistemisi sınırlı yıllarda gayet zor yuvaltılara düşer buldu. Küp tübeklerde bütüne cimirildi, yupka çıktı. Lakin bala tabi bası koğuk derdi king dünyaga çığa. Balalar bakşasına, mektepte gide. Anda çit muhit gidip dura. Bütün türlü terbiye sistemisi, başka türlü mentalitet. Şuna göre biz bala için milli üzanını saklap kalacak etinden en mühimi gayle hem mektep deyiz. Mektep elbette balalar bakşasından başlanan. Bu turda küp silah bulur idi, küp silahneler. Ama şerif makalinde aytilgençe halve deyip kabatlaudan avuzda halve teme barlığa tilmeyin. Hazırki vakitte bizge ne işler gerek? Elbette üz hakkımızını kurukmayı davulay bilirek gerek. Bizni Resey'nin devlet kurucu halkı bularak resmi tanımasalar da biz biliriz. Babalarımız şuşa girişin küp mü kan koygan. Rossiyani devlet edip kırgan dvaryanların şok deyilişi Tatar mırzalarından ikene de belirli. Ahır şikte biz her biri salım, yani nalog türü. Üzümüz akça tülep, üzümüzün tamırlarını kırıtırga, çit halk vekillerine öğrenirge tiyişmemiz. Tukay 100 yıl ilgari şul halkının mı hukukka hakkı yok. Halkımız ortak vatanda şaktı yok deyip tikmeye gene yazmadan. Devletke gene sanatlarına yaramayı. Hususi, yani частный mektepler açı için başlarga, meşitler tilesine toplanıp, alarını da tuğan tilimizin saklağı bastionuna aylandıraya gerek. Yok ise babalarımız salgan meşitler de bütün Müslüman kardeşlerimiz, ama yaşayışı, dünyaya karşı, mentaliteti başka bulgan halklar kuluna düşüp barabid. Abid Ali Kayşan'ına Tatar halkının ruhanileri, alarga ıstas, muldeke bulgan din gıylimini öğretken. Hazır şular karşısında cahil, yani nadanı diyen söz. Dinimizden habersiz bulup basıp duru garilik bit. Tatarga kreatif, karizmatik şahıslar gerek.
аларны бары тик милли үзаңы булган татар аналары гына тудыра һәм тәрбияли ала. Бүген безнең милли идея, милли стратегия нәкъ менә шул. Әлбәттә, хәзерге глобализация шартларында дөрес ул элек тә булган, башкача дип кенә аталган, башкача гына аталган. Интернет бәрә үзе бөтен дөньяны урап алган чорда бу бик кыен эш. Колаклык киеп экранга кадалып утырган балам үзгә дөньяда, вертикаль киңлекләрдә килеп сарганда, аңа тәрбия бирү түгел, йомыш кушуы да кыен. Ул сине ишетми. Әти-әнинең кыек карашынан да курылып, йорт эшенә керешкән чаклар турында истәлекләр шул заманның язучылар әсәрләрендә генә калды. Бәлки андый балалар хәзер дә сирәк-мирәк бардыр. Бар икән, аларның әти-әниләренә һәйкәл куярга, һич югы Путин исемендәге орден бирергә кирәк. 11 майда булган фаҗиганың сәбәпләрен эзләп күп сөйләделәр, күп яздылар. Аның бит төп сәбәбе уйлап карасаң бик гади. Хәзерге татар гаиләләрендә хәер алары татар гаиләсе дип авыз тутырып әйтеп тә алмый. Гасырлар дәвамында сыналган тәрбия чаралары, үзара ихлас аралашу, кишилектилек сыйфатлары юкка чыккан. Социаль селтәрләрдә әлеге фаҗиганы дини экстремизм яки ислам радикализмы белән дә бәйләргә тырышучылар булды. Юк. Әлеге адам актыгына мөселманлык аз гына сеңгән булса да, ул үзен Бог дип санамас иде. Үзеңне Аллаһ белән тәңгәләштерү ислам динендә коточкыч ширик гөнаһ булып санала. Андый кеше мәңгелек тәмугка дучар. Очраклы туры килүме, закончалыклы бәхетсезлекме үтерүче татар сыйныфына кирип ата башлый. Үтерүчеләрнең барысы да безнең халык балалары. Үтерүченең исә минем карашымча милләте дә, дине дә юк. Татар исә мөселман атамасы аңа харам. Әлеге мәктәп мин яшәгән йортка күршегенә. Замандан да кызым да укыды. Үзем дә әлеге мәктәптә укучылар белән очрашулар да булганым бар. Фаҗигадан соң берничә көн үткәч, таныш бер хатынны очраттым. Татар телен укытырга дип сөйләнеп биргәнче, ишек катына көчле охрана куярга кирәк иде дип торды. Әлбәттә, үзе кайчандыр авылдан килгән татар хатыны. Кызганыч, безнең хатын-кызлар арасында мондый мәнсез наданнар күп. Дөресен әйткәндә, милләтебезнең булай күтәрәмгә калуында хатын-кызларыбызның роле шундый зур. Карагыз урыс хатын-кызларына. Аларның күбесе үз теле, үз дине өчен җанын бирергә әзер. Хәтта мин татар телен укытмагыз дип шаулаган татар ата-аналарына каршы чыгып, "Нишлисез сез татарлар? Үз телегезне нигә шулай кадерсезлисез?" дип чыгыш ясаган урыс хатын-кызын баласын татар теленә өйрәтергә теләгән чын Татарстан патриотында белән. Сирәк булса да аңлыйлар да бар. Хәрби охрана куеп кына андый хәлләрдән котылып булмый шул. Сәбәпне баш миеннән, йөрәктән эзләргә кирәк. Кеше тормышындагы бәхетнең дә, бәхетсезлекнең дә тамырлары гаиләдә. Яда нәрсә күрсә, ычкандар шуны күрсәтер дип татар мәкале. Хатын-кызларыбызны чын милләт аналары итеп күрәсе килә. Тарихыбызда булган бит алар. Шундый хатын-кызларыбызның берсе Мөхлисә бугай турында мин 10 ел элек үлеп яратты дигән иесе язган идем. Мөхлисә хәзер Аллага шөкер милләт каһарманы башкаларга илге булып күңелләргә күчте. Исемлекне тагын да дәвам итеп була. Фәрида Фатималар, Аитовалар, Гәфәт туташлар. Шөкер хәзер дә баралар. Югыйсә без менә хәзер сезнең белән очраша алмас идек. Бугайның кызлар мәдрәсәсендә укучы Нижгар ягыннан булган бер кызының ата-анасына язган хатларын берничә ел элек безнең Мирас журналы бастырган иде. Газиз әткән Кәем дип яза 12 яшьлек кыз. Шушы мәдрәсәгә китергәнегезгә мин шул кадәр шат, мәмнүн, тырышып укыйм. Киләчәктә милләтебезгә хезмәт итәргә язсын. Бу эштә мин кешене кызганмам, Алла теләсә. Ахырдан тыйнак кына эсләп куйган. Монда бик сугытты, мөмкин сатуны җибәрсәгез иде ди. Дөресен әйтим, бу хатны укыганда күземә яшь тыгылды. Сабый чактан ук милләтенә хезмәт итәргә атлыгып торган балаларыбыз күпме хәзер? Кызганыч күп түгел шул. Юкса милли кадрларга кытлык, чын милләтпәрвәр кешеләргә кытлык бүген айрата кискен сизелмәс иде. Киләчәктә нәрсә булыр? Менә Кадырия ханым әйтте, безнең татар кызларының 57% чит милләт вәкилләренә киевгә чыга ди. Бу инде димәк кызыл сызыкны үтеп чыгу дип атала. Әлбәттә мәхәббәт бар,
Bunlar indi milli izah talep koyup olmayanda. Lakin biz özümüzün medeniyetimizni saklap kalırga tilesek, bu meselede itibar ettireceğiz. Çit milletler bilen aralaşu tarih boyuna bargan, ana bir kimde tıya almay. Lakin mine şuluk elegide bayağı mine ettimit, bizden Rus kadın kızları, onlar bir kimge kiyeve çıksa da bağları var mı Rus buna? Bizge de bütün milletler bilen aralaşsak da bari bir üz medeniyetimizin, üz dilimizin saklap kalığı yolların belirge ilerine gerek. Şuna göre men eytem indi, halkımızın sözünü kavatlap emissiz şeytan diler. Birden bulup milletimizin saklağı için her birimizde üz girişip bitse, bizge bir neyde korkunç değil. Tatar ol yaşayışan kalıp, çıdan kalıp. Her kimge belirli dünyada gımır-gımırga medeniyetler arasında kireç varlar. Hem bu barada. Zayıflar jingile. Tarih sahnesinde kalır için biz intelektüel yaktan da, ruhi yaktan da güçlü bulurga deyiş. Tatarga üz yüzünden başka yerde mitüşü bulmayacak. Rahmet. Bu yakşı şuurunda benim bizden zalda Daniya Nurilina oturar. Basıqızı Daniya hanım. Mine koya ol. Mine basıqızına, görülegizgine. Bu yıl bizim bütün dünya Tatar Kongresi Kalpak uyuşması bilen birlikte Tupay Premiyası laureatına birdik. Rıkaya Zaydullan'ın takdimi bilen mine ol bizning Tupay Premiyası laureatı buldu. Biz haklar oşta onun bilen gururlanabız. Rahmet sizge. Prezidentimiz Rüstem Nurgaliyevich'e rahmetlimin hem en zor rahmetlerim şuşu Ak Kalpak uyuşmasının yetekçisi hürmetli Kadirge Hanım'a hem yazıcı dramaturg Rıkayıl Zaydullah'a şeksiz rahmetlimin alar mine şuşu zor premiyaga takdim etken kişiler. Sizge isenlik, sağlık, hem işinizde uğuşlar dilep kalam. Rahmet sizge. Rahmet bizor. Hazır sözüne Qataristan'ın xalq uçusu, cemaat müşkilisi Hamidullah Qamariya Zimnur kızına biliriz. Rahmet biz. Hayırlı gün, muhterem hanımlar, efendiler, muhterem cemaat. Sözümü başlayıp jiberu için Kup liberyalarının birisini aldım, ikincisini koydum. Ama bugünkü auditoriyaga, bugünkü vaziyetke, bugünkü vakıgalarga tüp-tügel turu keliyatırgan, hatın kızının asılın aşatırgan, bir istelik yazma, ol da bulsa, qavatla bulsa da bugün inanı iske düşürüle buldum. Çünkü şu minberden yasagan çıkışlarının birisinde söylegenim var idi. Ol Avar halkının büyük şairi Resul Gamzatov isteliklerinden taptım o yazmanı. Tanışı Avar hatının soğuşta ulun habersiz yoğalta. Hem başına kaygıdan kara şer yaba. Hem onu salmışı yaşı. Yıllar uza. Resul Ağa şit illerge çıgılının birisinde bu ananın ulu isen ikenin bile. Onu taba söyleşer. İline kaytıp ulun isen Kara şelinine saldı. Ona şatlığından şelin salıp jirge atar. Ama kinet soru biresiydi. Dilini unutmagan mı? Nindi dilde söyleştigizdi? Cevap, unutkan. Tercümeşi bilen söyleştik. Ona iyilip kara şelin jirden kutere de kiri başına yaba. Hem ul bit hazır mineke tugul ündedi. 2021 yıl Respublikamızda Prezidentimiz tarafından tillerini saklau yılı deb ilan edildi. Bu yokta gına tugul. Tatarstan ona tilimizni yoqlау, saqlау için bütün şartları da bulgan jir şarındağı birden bir meydan, birden bir nokta. Merkezimiz Kazan, dünyaya sevilgen halkımızın ortak baş kalası. Til yazmışı,
Ахыр чиктә милләт язмышы да гаиләгә бәйле, бик бәйле. Әмма шуны онытмыйк. Хәзер үзләре телне җыйган, кухняда 2-3 сүз белән генә аралаша торган, роман повестларны ана телендә уку ихтияҗын җыйган әти-әниләр, әби-бабалар бала тәрбияли. Мондый чорда ана телен саклау проблемасын гаилә генә хәл итә алмый. Аның моңа егәре җитми. Тел гаиләдә сакланырга тиеш дигән сүзләр белән үзебезне юатып килү hiç dürüstlükке туры килми бүген. Милли мәгарифне күтәрмичә торып, аны дөрес сукмакка куймыйча торып, бүгенге вазгыятны үзгәртеп булмаячак. Мәгарифы булганда гына тел саклана, халык яши. Аның яшәвенең төп күрсәткече дә мәктәбе, әлифбасы. Ирексездән 90-нчы еллар искә төшә. Казаныбызда бер татар мәктәбе калмаган иде бит. Ул елларда татар мәктәбе ачып эшләтеп җибәрү өчен нинди генә чаралар күрелмәде. 1995 елга Казанда 40 татар мәктәбе эшли иде инде. Милли мәгарифтә күтәрелеш еллары иде бу. 2008 ел җитте. Егы фәкать рус телендә бирелергә тиеш дигән фәрман чыкты. Татар телендә эшләп яткан мәктәпләр әкрен генә рус телендә укытуга күчә башлады. Имеш татар телендә укып, бала егы бирә алмаска мөмкин. Әле беркем дә егы биреп карамаган иде. Алдагы еллар буларның нәкъ киресен исбатладылар. Татарча белем биргән мәктәпләрдән бер бала да аттестатсыз калмады, медаль аласы бала медальсез калмады, вузларга кермичә калмадылар. Татар телендә укытсак, имеш татар гимназияләренә бала җыеп булмаячак. Укытуны рус теленә күчергәнгә карап, татар мәктәбенә балалар барбыр күпләп килмәделәр. Бу ни өчен шулай килеп чыкты соң? Милли мәктәпләрдә милли фольклор белән маулуга өстенлек бирелде. Милли мәктәпнең нигезенә аның төп концептуаль принцибы, фәннәрне ана телендә укыту принцибы салынмады. Гәрчә Россия законнары буенча моңа мәктәпләрнең хокуклары булса да. Әмма милли фольклор никадәр кирәкле, әйбәт, кадерле әйбер булмасын, ул милли мәктәпнең төп күрсәткече була алмый. Милли мәктәп замана белән бергә атларга, бераз кызурак та атларга, ана телендә конкуренциягә сәләтле дөньяви белем бирергә тиеш. Югыйсә андый кадрлар да хәзергә әле бездә бар. Аларны югалтмыйча яңа алмаш әзерләү бик мөһим. Татар мәктәбе саналган мәктәпләрдә еш кына нинди фәннәрне ана телендә укытасыз дигән сорауга татар телен һәм татар әдәбиятын дигән җавап ишетергә туры килә. Ана телебезне дә башка телдә укытырга күчү куркынычы янамыймы соң безгә дигән уйга каласың. Мөхтәрәм җәмәгать, без бүген бу җыенга килгән ханымнар һәм килмәгәннәребез дә милләт аналары телне саклау мәсьәләсендә уяу, актив, таләпчән булырга тиешбез. Милли мәктәп халыкның милли үзаңы белән бәйле. Милли үзаң даими эшләүне сорый. Ул 5 вакыт намаз белән бер. Милли мәктәпнең асылын, өстенлекләрен даими аңлатып туру кирәк. Халыкка җиткерергә, дәлилләр белән җиткерергә, язарга, сөйләргә кирәк. Телне саклау дигәндә әдәби телебезне саклау турында сүз барырга тиеш. Без моны аңлыйк. Тукай, Әмирхан теле 1000 еллык тарихы булган, җитлеккән, чарланган, чакматашка әйләнгән камил әдәби телебезне киләсе буыннарга тапшыру турында. Һәрбер уздыра торган чараларыбызда телебезне, әдәбиятыбызны барлауга өстенлек бирик, игътибарны көчәйтик. Ул чараларга яшьләрне чакырыйк, аларга халкыбызның шанлы тарихын аңлатыйк. Телне һәм халыкны яшәтү өчен милли мәгарифнең җәмәгать үзлексез системасын булдыру кирәк. Иртәме соңмы без үзлексез милли мәгариф системасын булдыру белән шөгыльләнергә мәҗбүр булачакбыз. Татар балалар бакчасы, фәннәр ана телендә укытыла торган татар мәктәбе яки гимназиясе бер түбә астында бер учреждение булып,
işleyler. Anti milli magarif modeli son 30 yıl içinde Kazan'da amelga koyuldu. Şihabuddin Mercani ismindeki ikinci Tatar gimnaziyası. Gimnaziya 90. yılda açılıp bugün anda 800 bala okuyup 65 pedagog işleyip. Onların her kaysı iki tilini, Rus hem Tatar tillerin kamil bileler. Tatar tilin fen okuta alırlık derecede bileler. Bu gimnaziyada işlevinin tüp şartı hem bit mühim 30% pedagog üç tilli, İngiliz, Alman, Arapya, Türk tilini bileler. Balalar da oku yurtundan ana tilin, Rus tili hem ana tili negizinde bir şit tilini bilip çıkarlar. Gimnaziyada okuşu her il bala milli sport güreşi mektebinde şıgıllenu mümkünlüğüne iyi. Sabantuylarda güreşeler, Tatarstan, Rusya halkara yarışlarda jimu yapılırlar. İlham Şakirov ismindeki Kazan'daki birden bir Tatar müzik mektebi şu gimnaziyada işleyip. Kazan Biyu ansamblinin balalar studiyası işleyip, onda yüzlerden bala şıgıllene. Robot teknikası tügereklerin bilimli yaşlar, irlikler alıp paralar. Bugünkü günde gimnaziya balaları hem iligren okup çıkan okuşularımız iki devlet kanalı, TNV hem Şayan TV kanalların layıklı rəvişte tartıp alıp baralar ana dilinde. Sizin ailelerimizge muhterem cemaat, Tukay tili bugün ikinci gimnaziya okuşuları avazı bilen barıp irişe. Roza Eliyatullina, Almaz Gafiyatovlar, Aysulu Liron, yaş TNV balalar, olar bik bu. Bugün halkta tanılı olan okuşularımız Nagir Bahaviyev, Albina Nasirova, Ruslan Aysin, Yıldız Minullina, Leyla Minullina, özünün belgeçliği medisini boyunca orta oku yurtları için derslik yazdı Tatar tilinde. Sümbül Gaffarova, olar bik bu. Biz onların içtimai aktifliğin, fedakarlığın, işçenliklerin yukarı beyaliyiz, hukukluyuz, olar bilen gururlanarız. Onların zamanında Sorbonlarda okuyan vali millettaşlarımız bilen çalıştırıp bulur idi. Gimnaziyadaki muhit, edep ahlak yolundan yukarı beyelenen, hukuk saklav organlarında uçakta koyuluşlar bulganı yok. Allah'a şükür. Slaydın çıkar güzel zilka. Mine bu birinciden alıp 11. sınıfka kadar fenlerinin ana tilinde okuyan balalarının tüp fenler boyunca imtihan neticeleri. Gimnaziyada bir balada soylap alınmıyor. Biz onların özümüzün balalar bakçasında ana tilinde bilim alırga ezirliyiz. Hem gimnaziyada kabul edip ana tilinde bilim gireriz. Bu ikinci gimnaziya işlemlerinin tüp prinsipi. Biri de teknik plandaki predmetlerini kursettik. Matematika, fizika, kimiyini. Matematika, fizika, kimiyini Tatar tilinde okutup bulamını. Tatar tilinde okutsan yedi bire olamını bola deyişlerge munda konkret cevap görünür. Kimya feninden bütün okuşlarımız diyerli. 7 kirgenden birli 80 baldan tügen balcıganları yok. 2019 yıl Bahaviyev Ramil. Birinciden 11'ye kadar fenlerden Tatar tilinde okutulan bala 4 fenler, fizika, matematika, informatika hem Rus tilinden 399 balcıydı. O respublikada birden bir şunlu bala oldu. Organik işte onun klastaşlarının da neticeleri yoktu. Rus dili, kimya fenlerinden Mınaşçı'da 100 balga kapşırıcı okuşalarımız bulup durdu. Emine 20. yılda birinciden 11'ye kadar ana dilinde okuyan İlnaz Feyzrahmanov Kukmara rayonu, Yadigar mektebi, bunda olan okuşalar bulsa, rahmet sizge deyip eytesi kele. Şunda yok yukarı dereceye erişti. Balanın tabii üsüşün küşeyte durgan, garmoniyeli yaşayışın temin ete durgan megarif bu, milli megarif. Dünyada çok nerse bildim, sen tuğan til arkalı. Milli megarifinin Mercani gimnaziyası modelin, onun bütün prinsipleri, proyektleri, teknolojileri bilen Respublikanın her bir rayonunda, Rusya tübeklerinde buldururgan takdim eder. Bunun için isteme şığınlar soralmayacağım ağır. Bulgan mümkünlüklerini dürüst faydalanı, ezil tecrübeni öğrenü tilege. Milli megarif problemasını şişuge güçlü umtuluş, ihtiyar gerek. Muhterem cemaat, Rusya tübeklerinde de kabatlap eyten,
Мындай милли мәгариф үзәге моделен гамәлгә куеп була. Якшәмбе мәктәпләре, милли иганәчеләребез мәктәпләрен милли мәгариф үзәге итеп оештыру реаль эш. Әйдәгез, иҗтимагый оешмаларның активлыгын көчәйтәбез шушы юнәлештә. Читтән көтеп тормыйча, бар көчебезне телебезне саклауга юнәлдерәбез. Тел бит безнеке, ана теле, әниләр теле. Biz bit мәгърифәтле, үз дәүләтен тоткан халык балалары. Кан хәтребез исән сау булсын. Сүземне Атлантида шигыре белән тәмамларга рөхсәт итегез. Атлантида булды микән чынлап, тынды бир мисрау һич кенә. Әллә каян ерак-ераклардан һәлакәтле бер моң ишетелә. Кинәт юкка чыккан бөтен кыйтка, тау дулкыннар күккә ашканнар. Bir mizgildə iller, şəhərlərini, heykəllərini sular basqanlar. Океан уqqan kibik Atlant jirin, dövlətlərini mında jir uqqan. Dəşti Pişaq, Bulgar, Altın Urda bir-birsinin tamrın qırtqan. Neçə tapqır kilgən mında yaular, kişirgənlər ilini qılıçdan, qaldığın bətülgə, gündürürgə, missionerlar köpmü tırışqan. Sahibələr tuzqan, юкка чыккан. Biz менә, biz бар, булганбыз, фал ашабыз, ләкин баш ватабыз, әллә Кыпчак, әллә Булгарбыз. Кем булгандыр бабам? Кыпчакмы ул, Булгармы ул, нинди айырма? Татар дигән исем йөртәбез без. Татар каны ага тамырда. Атлантида. Атлантида баткан, эс калмаган бөек халыктан. Biz менә, biz бар. Iz бар жердә, biz батырган сайын калыккан. Атлантида язмышы юк безгә. Оныкларның аны бабасы, нәселен кем дип сорасалар әгәр, әйтерләр, без татар баласы. Татарстан дигән ватаным бар. Татар дигән халкым бар минем. Узганнардан түгел, киләчәктән мин халкыма урын барлыймын. Biz milletibizgә киләчәктән урын барлыйбыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Камал Язимов. Бик зур рәхмәт. Хәзер сезне 3 буын вәкиле гаиләдә яшәп, тәрбия бирү алымнары белән үз мисалында таныштыру өчен сүзне татар мөслимә хатын-кызларның киемнәр дизайнеры менә бүген ул бездә сатуда блогер Фазлыева Альбина Илдус кызына бирәбез. Рәхим итегез. Балташ районыннан Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мин мондай зур аудиторияга беренче мәртәбә чыгыш ясап, шуңа күрә гаебит бәсәсез үтүнәм. Беренче чиратта зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга, мине шулай хөрмәт итеп чакыруыгыз өчен. Әллә нинди темага бит әле. Дөресен әйткәндә, мин үземне үрнәк яки лаеклы итеп хис итәм дип әйтә алмыйм, ләкин шуңа күрә мин лекция, мораль кебек укыр урынына сезгә ихластан үземнең тормыш юлым һәм уй фикерләрем белән бөлешсәм дөрес булыр дип таптым. Бүгенге көндә миңа Аллаһ Раббыбыз шундый дәрәҗәле гаиләгә төп йорт килене килергә насыйп итте. Һәм дә мин еш кына уйланып куям. Ни өчен миңа Раббыбыз нәкъ менә шундый тормыш юлын насыйп иткән микән дип. Әйдәгез, иң элек мин сезгә шушы гаиләгә килеп җиткәнче, нинди гаиләдә үсүем һәм инде нинди тәрбия алуым турында сөйләп үтәм. Мин гади авыл кызы. Киров өлкәсе Нократ авылындагы бик матур татар авылы урташында туып үстем. Гаиләдә без 2 бала, энем һәм мин, әти-әнием һәм иң мөһим зур кеше Дәвани белән яшәдек. Кичкенәдән Дәвани кызы булдым мин. Без бергә йоклый идек, һәр вакыт еш вакытны үткәрә идек. Аның сөйләгәннәрен тыңларга бик ярата идем. Һәм инде ул безнең бик хикмәтле хатын иде. Биргән киңәшләрен мин инде хәзердәген һәр вакыт истә тотам, хәзердә исемә төшерәм, күңелләремдә тулып китә. Аның тормыш юлы китап язарлык.
Kıskaça hem in kerekli momentlarını aytib o'tganda, ilkigi zamanni o'zingiz de bilasiz, ochliq zamani. Ham endi och bola kiyimrak bo'lsin deb, ani 16 yoshida majburiy kuyovga beradilar. Ham endi u qo'ynonam ham qo'ynatasina, avval xuluqli irine bir xizmat edi. 5 bola olib qaytam, ham endi tul qolib, ularni tarbiyalab oyoqqa bostirам. Yoshligi xizmatda o'tadi. Ulularga yorab, otgan toshqa gul yo'qchilik bilan javob berib, kishiga og'irlik keltirmishi, gul qunaqlar kelib, mana siz aytirsiz endi turmush mana endi bu deb. Lekin men sizga aytar edim, bir maqol bor bet. Narsa sheshsang, shuni urursan. Bu bek durust so'zlar. Mana devaniyim shusha izgiliklari, xizmati, yo'qchiliklari uchun Qortaymush kunida shu qadlik darajali, hurmatli, so'zi o'timli xonim bo'ldi. Avuldaşlar, hatta şitten anın kengeşlerin tüplü sözünü iştirge keleydi. Әтейim bilen әнейim de döveneyimini bik hürmetlep, kadir hürmette yaşattı. Qortaymuş gününde de mine o sahrının diyabet bile ortıp oyağında kestiler. Şimdi o 8 yıl bir oyak bilen yaşadı. Ana ko'nglimda tolup gitti. Biz mine döveneyini stöl ortuna oturgaç tağın birinchi devanim qo'qmishi biz rizqqa urilmaydi. Bizga mana shunday tarbiya berdilar. Biz ana bek hurmat etdik. Ham endi o'g'ishla yoshligimda aniyim o'zining qo'ynonasina nechuk xizmat etganin, nechuk qadr hurmat ko'rsatganini men ko'rib o'sdim. Ular do'st qizlar kabi edi. Men har vaqt eshitgan o'ylanaydim, men kimga kuyovga chiqarman ekan? Kimning oilasini xizmat etirmikan, kimning qadr hurmatda yashatirmikan deb o'ylanaydim. Ham menga Robbimiz yaxshi qo'ynona nasib etsa deb har vaqt duo qilaydim men. Qiz bolaning duosi qabul bo'ladilar. Men hozir anglaysizlar endi bugungi kunda nishon men shunday oilada kelin bo'lib yashayman. Men mana Alloh taoladan menga zo'r bo'lak etib qabul etaman. Alhamdulillah shukr. Ham endi o'zimning oilama men bek rahmatliman shunday bergan tarbiyalari uchun, ularning shaxsan ko'rsatgan o'rnaklari uchun. Chunki aytadilar, bolani tarbiyalama, o'zingdan deb bo'lsam, bola shunday bo'ladi. Mana men hozir de o'ylanam, ko'zatam, hozirgi zamonda yoshlarga tupli kengash berishi yetmay. Mana qiz bolada kuyovga chiqa, og'irliklar bilan uchrasha boshlaydi, u shaltirata anisini zo'rlanib. Әтияни тұтына баланы жәлләргә. Ey балам deyip, үз баласын yoqlayсы келе. Lekin, benim әти білән әнеге мен бірәр нәрсе шалтыратып, bizde шундай хәләл деп сөйлей башлыйм икән. Алар, юк кызым, қойнатаңа, bir алдына, 5 артына қара. Иреңне қадір хурмәттә яшә дип, гүл аларны yoqlап чыгалар. Мен хәтта бу вакыт ашуым да килеп куя. Lekin алар bir hikmet bilen iş ederler dip sanırım. Anlara in optraşta meni kaldırganım. Menden soruyorlar, sen etiyeniler bilen yaşaysın mı deyip. Hem gajeplenip koyarlar, nişik indi. Hem bugünkü günde nişin son bu seyir kurunuşga eğlendi. Elegelikten bitindi yaşlar, tüpşük malay etiyenisin şulay korurga kalgan, onuklar birge östergenler. Мен уйлап карасак та, онуклар әби бабай белән еш аралаша, һәм алар ничектер икенче төрле тәрбияле була. Улларны хөрмәт итә торган була, алар белән аралашырга өйрәнә. Һәм инде киң күңелле була. Миңа калса бүгенге көндә эгоизм бик көчле. Хәтта психологлар заманы китте бит. Бик күп алар чыгышлар ясыйлар, Instagramда да күзәткәнегез бардыр. Алар менә һәр вакыт полюби себя, үз-үзеңне ярат, иң беренче чиратта үз-үзеңне кара дип, һәр вакыт шундый менә киңәшләр бирәләр. Бу барысы да ничектер эгоизмга китереп җиткерә, үз мәнфәгатьләреңне генә кайгырту кебек. Шулай бит. Һәм инде аерылышу да бүгенге көндә бик күп. Мин аны шуның белән бәйле дип уйлыйм. Кеше бер-берсен ишетми, һаман үзең генә кайгырта ул. Әгәр дә элеккегеләрне искә төшереп үтсәк, элеккеге заманны уйлап карагыз әле. Нинди кичкенә йортларда зур гаиләләр яшәгәннәр шаугыр килеп.
Шул хәтле тату итеп, әйме? Хәзерге көндә нинди зур йортларда яшибез, һәрбер балага аерым бүлмә, биналар киңәя, күңел торая. Кунак килә башласа да инде хафага төшәбез. Хәтта ризыгы ташып торса да. Ни өчен шулай соң? Безнең Дәвани һәрвакыт әйтәдер, кызым, кеше килдеме шәеңне куй сразу. Тор күңелле булма. Тор фигылле булма, киң күңелле бул, кунакчыл булыр дип. Чөнки кунак бит ул йортка бәрәкәт китерә. Аллаһка шөкер, менә безнең кичкенәдән йорттан кеше üzülмәде. Үзем үскән гаиләдә, хәзер менә Җәлил әтиләрнең дә йортында Аллаһка шөкер кунактан üzülгәнебез юк. Без бит хәзер шундый заманда яшибез. Бүтән нәрсә дә бар. Уйлап карасак, нәрсә җитми кешегә? Әле менә 9 май үтеп киттеме? Ул ветераннарның сөйләүләрен шул хәтле менә күңелем тулып тыңлыйм инде, әйме? Менә уйлап карагыз әле, ничек йөрәкләре чыдаганын. Нинди зур авырлыклар кичергәннәр. Хәзерге заманда менә безгә ширк бәрәңгедә эзлисе юк. Яраланган кешеләрне үстерүсе юк. Балаларыбызга балам менә әтиңне сугышка озаттык, сабыр итик инде бераз дип аңлатасы да юк. Безгә бары тик бер-беребезне хөрмәт итеп, һәм инде шөкер итеп яшәргә генә кирәк. Гаилә темасына әйләнеп кайтсак, менә мин сезгә бер сорау бирәсем килә. Хатын-кыз өчен иң кадерле кеше кем ул? Хатын-кыз өчен иң кадерлесе. Бала түгел. Ул үсә дә китә бала. Бала күңеле далада диләр, шулай бит? Әйе. Иң кадерле кеше ул безнең өчен иребез. Имне иңгә куеп, янәшәдә булган кешебез ул. Шулай бит? Һәм менә шул безне кадер хөрмәттә яшәтүче ирне үстереп биргән ата-ананы ничек хөрмәт итмәскә мөмкин? Аңа тәрбия биргән, төннәрен баккан анага ничек рәхмәтле булмаска мөмкин? Менә бит ул абруйлы ир сезнең өчен дип аны үстергән. Әлхәмдүлиллаһ. Ничек аларны хөрмәт итмичә була? Миңа әтием дә һәрвакыт әйтә иде, улыларны хөрмәт ит кызым, Аллаһ сине зур дәрәҗәгә күтәрер дип. Хәтта менә әтием туебызда шундый сүз әйтте, бик күп кеше аптырашта калды. Җәлил әти дә әйтә, кызның атасы шундый киңәш бирүен үз гомеремдә ишеткәнем юк иде. Ул әйтте, кияү, хатыныңның күңелен күрәм дип, әниеңнең күңелен рәнҗетә күрмә диде. Төптән уйлап карасак, нинди зур мәгънә ята бу сүзләрдә. Чөнки җәннәт әниләр аяк астында. Шуны әйтәсем килә, ата-анага күрсәткән яхшылык бер кашан да онытылмый ул. Ул җилгә дәшми, аларның кылган хәйр дуасы безгә тормыш юлы буйлап безгә бәрәкәт индереп торачак. Менә без кемгәдер яхшылык эшлибез бит. Без аны уйлыйбыз, без аны шул кешегә эшләдек дип, шулаймы? Biz аңа яхшылык эшләдек дибез. Ләкин хакыйкатьтә без ул яхшылыкны үзебезгә эшлибез. Үзебезнең яхшылык үзебезгә, аның савабы да безгә языла. Шуңа күрә инде безгә ул кире кайта. Бу дөнья 3 көнлек икәнлеген онытмаска кирәк. Һәм менә иребез, балаларыбыз, әти-әниләребез белән безнең яхшы мөгамәләбез, бу барысы да нәрсә өчен? Аллаһка якынайыр өчен. Безнең төп максатыбыз ул Аллаһның ризалыгы. Менә бу чыгышым белән кайсыларыгызның күңеленә дә кирип калгандыр дип өметләнәм. Тормышта бит бер нәрсә дә булай гына булмый. Һәр менә ишеткән сүз, очраган кешеләр, алар һәрберсе хикмәт белән. Һәм менә үзегезгә сорау бирегез әле. Әни өчен миңа бу чыгышны бүген тыңларга насип булган икән дип. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әдәнә ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер сүзне Удмуртия Республикасы Изор шәһәренең 107-нче балалар бакчасы мөдире Абдрахманова Бриллиант Рафик кызына бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле хатын-кызларыбыз, форум кунаклары. Удмуртиядә Апкалфак оешмасы 2016 елның
18 майында татарларның автономиясы канаты астында барлыкка килде. Біз, Удмуртия татарлары, үзебезнең торган җиребез, кылган гамәлләребез белән ихластан горурланабыз. Чөнки биредәге татарларның тарихы бик бай, халкыбыз бик уңган, якты күңелле, шәфкатьле. 2007 елда Ижу шәһәренең татар бистәсендә 107 балалар бакчасы капиталь ремонттан соң ачылды. Ата-аналар соравы буенча, бу бакчада туган телне өйрәнү, татар халкының мәдәнияте, гореф-гадәтләре белән танышу күздә тотылды. Мин балалар бакчасы мөдире, Удмуртиядә Ак калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе буларак эшемнең башлангычы да балалар бакчасыннан. Кадрия Рәис кызыннан бер ханымның Ак калфак эшен нәрсәдән башларга кирәксең дип сораганын ишеттем. Ул ясли бакчалардан, балалардан дип җавап кайтарды. Шунда инде мин эшебез дөрес юлдан барганлыгына инандым. Чөнки бала кичкедән үк җаны йөрәге белән үзенең халкын, телен яратырга, милли горурлык хисләре белән янарга, башка төрле әйтсәк, туган җиребездә ныклы тамыр җәяргә тиеш. Ә без бу сыйфатларны бала күңеленә сеңдерә барабыз. Шушы максатларны күздә тотып, без үзебезнең бакчабызда проект эшчәнлеген булдырдык. Шундый проектларның берсе газета. 2018 елның январь аеннан бакчабызда газета чыга башлады. A4 форматында булган 4 битлек Энҗе исемле газета айга бер тапкыр чыга. Газетабызның аерым иҗат төркеме, редакторы, корректор, дизайнер, хәбәрчеләре дә бар. Ул әлбәттә 2 телдә басыла, чөнки безнең балалар бакчасында бүтән төрле милләт балалары да бар. Газетабыз бакчабызда узган бәйрәмнәребезне, балалар тормышындагы кызыклы вакыйгаларны үз иченә ала. Тәрбиячеләр, әти-әниләр үзләренә файдалы киңәшләрне, балалар башваткычлар, кызыклы ребуслар таба. Әдәби сәхифә битендә һәркем үзенең иҗат җимешен күрә ала. Икенче проект бакчаның шәҗәрә агачын төзү. Бакчабызның 50 елдан артык тарихы бар. Анда 1962 елдан алып, хәзерге чаклы бакча ачылганнан бирле кем җитәкче булган хезмәткәрләре барсында күрергә була. Күп кенә ата-аналарыбыз шушы бакчага йөреп тәрбия алганнар. Бу шәҗәрә агачы аларны балачакларына алып кайтты һәм үз гаилә агачын төзүгә этәргеч булды. Әти-әниләр гаилә чылбырын барлап, өйрәнеп, үз гаилә агачларын булдырдылар. Ата-аналар бергәләп балалар белән эшләнгән шәҗәрә агачлары ис китмәле. Ә шәһәр күләм семинарында тәрбияче Ләсән Минәхмәт кызы ата-аналарга гаилә шәҗәрәсен онлайн программада төзәргә өйрәтте. Хәзер инде игътибар экранда. Оешмасы ханымнары белән Ижу шәһәренең Энҗе балалар бакчасында очрашты. Бакча хезмәткәрләре әти-әниләре белән бергә бик күп гаиләләрнең нәсел тамырларын ачыклаган. Шәҗәрәләрдә буыннар бәйләнеше бик матур чагылыш тапкан. Бер-берсенә ошатып ясалган бер генә шәҗәрәдә юк. Алар бик төрле тамырлар белән көчлебез. Шуңа да сабыйларга кечкенәдән кайсы нәселдән булуын аңлатуы мөһим дип саныйлар бирәләр. Балага туган телне, халкыбызның гореф-гадәтләрен өйрәнүдә беренче шара булып әлбәттә уеннар тора. Уеннар тәрбия чыганагы буларак баланың төрле яктан үсүенә йогынты ясый. Балаларның сөйләм теле үсеше дә бармакларның хәрәкәтләре формалашу дәрәҗәсенә бәйле дигән галимнәр. Бармаклар авыр хәрәкәтләнсә, сөйләм үсеше дә тоткарлана дигән сүз. Менә шуларның барсында исәптә тотып, бакчабызда бармак уеннары шәҗәрәсе төзедек. Кичкенәләр төркемендә ел дәвамында 5 бармак уены өйрәнәләр. Алар инде иң җиңелләре. Ә уртанчылар төркемендә аларга тагын 5 бармак уены өстәлә. Уйнатыла. Һәм шулай итеп төркемнәр үскән саен бармак уеннары да арта бара. Балалар мәктәпкә киткәндә 20 бармак уены белеп китә. Бу бит инде уйлап карагыз, Удмуртиядә яшәр. Шундый 20 бармак уены белеп ул һәрбер уенда күпме сүз, бала күпме сүз ишетә. Һәм шушы бармак уеннары белән сыларга бит әле милли тәрбия дә бирәбез.
Bu şecerler Tatarstan'ın bir bağlar başlasında da yok әле дип әйткәнде Кадриya апа. Хәзердә бәлки ул бакчаларда бардыр. Тагын игътибар экранга. Hanımlar bik kızıksınıp şecerler bilen tanıştı. Akkalfak bütün dünya Tatar Kadın Kızları İçtimai Uyuşmasının yetekçisi Kadriya Hanım İdrisova her şecerenin üzünçeligine toptaldı. Konaklarını balalarga kızıklı bulgan Barmak şeceresine iktibarın yöneldi. Biz şecere deyiz. Emine bunda şecerenin Mene biz barmak oyunları deyip onun ilk girebilişini öyderiz. Barmak oyunlarının da yaş üzünçeligine karab şeceresini tüzüp koyganlar. 4 türküm bunda. 4 türkümün her birisinde yaraklı şecereler barmak oyunun şeceresi. Köp oyunlarda barmak oyunun atamasını da bilmeyiz. Bunda indi atamasına tügel balalarga. Onun şecerelerini işlegenler ota-analar bilen birlikte. Hem ailelerinin şecerelerini işlep koyganlar, hem urf kadetleri bizge toptalıp, her bir balalar bahçesinde her oyunlarını görsettiler. Şecere temasını devam edip, bakşabızda kız gününe buzdırıla turgan yolalar şeceresini düzüdük. Bizge yaş kına soru biriler, nişi indi ol beylemler şeceresi bola, nindi bola oldu. Ne hürmetli millettaşlar, mesela küs sümbüle beyremi bilen başlanıp, ışık beyremi bilen tamamlanar. Şu beyremler içinde ne kadar yıla var. Kaz mesleğinden alsak da, bu yönde kaz yolku, kanat satu, şişmege baru, kanat uru, kiş uturu, kıymak bilen silanu, şu yılalarını özümüzün küzgü beyremlerde yılalar şağılışı degen şecere başında şağıldırdık. Tağın bir kızıklı proyekt o bizden interaktif kalendar Google kalendar. Bu kalendarda Tatar Halk Ağız icadı toplangan. Kalendar terbiyeciler hem ata-analar için onlar sılkı boyunca kirip, munda bir küp Tatar halkının beyramları, Sümbüle, Sabantoy, Nevruz, Nerdoğan beyramları, Irşık beyrami, Tula basu, Kaz emesi, isim kuşuyluları bilen tanışa alalar. Şulayıp en zor proyektlarının birisi Mediateka. Mediatekada Halk Ağız icadı resimler bilen toplangan. Audio faylar aşağı bişik jırların tınlarına mümkün. Terbiyeciler bu materyallarını şıgıllerde kullanırlar. Alдағы proyekt etno-medeni komponentlarını beyramlar aşağı ata-analarga hem balalarga жеткіру. Tatar malayı Tatar kışığı belgisi yıl sayın bakşabızda gürlep uzar. Bu yıl ana Respublika küleminde uzdırdık. Belgenin birinci etabı bağlar bakşalarında uzıp finalga çıkışı bağlar Respublikabız başkalası İjol şəhərində kiş sınaştılar. Belgede patnaşkan her bala saf Tatar dilinde çıkış yasadı. Brilliant. Tügüllerge Yara. Biz indi tağın şunu aytasım ki bizim bağlar bakşası 13 yıl içinde 7 yıl içinde 13 Respublika külem. Hem Tuğuz şehir külem seminarlar uzdırıp 700'den artık pedagoglar tecrübe ortaklaştılar. Hem indi bizden bakşamızda 95% terbiyecilerimiz Tatar milletinden. Onlar özlerinin işini yaratıp, bütün canların işlerin verip bağlarımızda milli terbiye yürü safında atırırlar. Hem indi işini tamamlayıp şunu aytasım ki rahmetimnin en zorusu Kadriya apamızga. Onun aytken sözlerin, fikirlerin başıma salıp, kulağıma indirip tınlap baram. Ama büyük zor rahmet. Hem indi hanımlar sizge büyük zor rahmet. Sizin işlerinizni görüp, sıklanam, gururlanam. Sizden köpkine matur şaralarını alıp özümüzde uyuştururga tırışabız. Sizge büyük zor rahmet. Siz indi mine şu zalda oturuşu her bir hanımlar jingsizganıp, yerge batıp, eşlitirgan hanımlar. Büyük zor rahmet sizge, ben sizin alda başlayayım. Büyük zor rahmet. Büyük zor rahmet. Болгария Республикасынан Fen һәм культура буенча халыкара үзәк директоры, филология фәннәре докторы, профессор Валиева Альбина Газизулла кызына бирәбез. Рәхмәтегез. Кадерле милләттәшләр, хөрмәтле президиум, хөрмәтле делегатлар һәм форум кунаклары. Biz язмыш ихтыяры белән dünyanın türlü illerinde yaşayan Tatar halkının oğulları hem kızları, çit illerde yaşasak da özümüzün gurur kadetlerimizin saklarga, tuğan dilimizni unutmazga tırışabız. Indi 2000 yıllarda bana Avrupa'nın bir neçe üniversitesinde
İdil Ural boyunda yaşaşı halkların türleri hem medeniyeti diyen kurslarını okuğa tur kildi. Birinci elbette min bu kurslarını Bulgariyada, Bulgar dilinde, Portugalya'da Portugal hem İngiliz dillerinde okuy başladım. Hem şu kurslarını oku için biz Portugalya'da 2000'li yıllarda fen hem kültürü boyunca kalılara üzek açtık. Әлеге үзәк ике төрле юнәлештә эш алып бара. Беренче юнәлеше фәнни тикшеренү һәм белемне координацияләү һәм конференциялар оештыру, төрле илләрнең төрле ил галимнәре белән уртак фәнни тикшерүләр оештыру. Татар халкының чын тарихын дөньяга чыгаручы галимнәр бик аз, кызганычка каршы. Һәм чөнки Татар халкы турында, төрки халыклар турында фәнни хезмәтләр язу өчен татар һәм рус телләреннән башка тагын 5-6 чит телне белергә кирәк. Шуңа күрә бары тик ватанына ихлас мәхәббәтен саклаган, газиз халкына иманына тугрылык булган галимнәр генә шундый хезмәтләр язалар. Культура һәм билем йөрүче шулай ук безнең һәр вакыт күз уңында тора. Европаның төрле илләрендә халкыбызның милли сәнгатен, һөнәрчелек традицияларын күрсәткән күргәзмәләр оештырабыз. Идел Уралда яшәүче халыклар турында тематик лекциялар әзерләү, дәүләт эшлеклеләре, илчеләр, дипломатлар, сәнгать әһелләре белән очрашулар үткәрәбез. Әлеге чараларны оештыруда безнең фәнни үзәкнең культура эшләре һәм яшьләр эшләре буенча директор урынбасары, талантлы артистка Гөлнара Хайруллина һәм халыкара хезмәттәшлек буенча директор урынбасары чит телләр белгече Гөлназ Вәлиева бик нык ярдәм иттеләр. Бу ике талантлы кыз менә 20 елдан артык инде. Дөнья халыклары арасындагы дуслыкны, хезмәттәшлекне ныгытуда фидакар хезмәт куялар. Алар татар халкының һәм башка халыкларның бай тарихи мәдәни мирасын Россиядә һәм чит илләрдә танытучылар, чын мәгънәсендә яшь илчеләр. Тарихи фәтихне, туган телне саклау өчен халыкның яшәү рәвешен, милли йолаларын, борынгыдан килгән һөнәрчелеген сакларга кирәк. Безнең халыкара фәнни үзәкнең соңгы 10 елда тормышка ашырган проектлары нәкъ шул максатларны күздә тота. Үземнең чыгышымда мәдәният диалогка аерым тукталасым килә, чөнки Европа Берлегенең халыкара программаларында бу тема көнүзәк мәсьәлә булып тора. Бер-берсен байытып торучы һәм шул ук вакытта яңа, кабатланмас төсмерләр алучы милли мәдәниятләр әлегә кадәр кешелек дөньясы тудырган иң зур байлык ул. Европа Берлегенең төрлелектә бердәмлек дигән үсеш принципы бөтен дөнья җәмәгатьчелеге өчен гаять мөһим. Безнең эшчәнлектә без тагын 2 юнәлеш бик мөһим. Беренчесе, ел саен 26 сентябрьдә дөньядагы телләрне укыту һәм өйрәнү максатыннан Европа телләре көнне билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәм уңаеннан безнең халыкара фәнни үзәк вәкилләре төрле илләрдә конференцияларда һәм семинарларда катнашалар, китапханә һәм уку йортларында лекциялар үткәрәләр. Шулай ук 21 февраль халыкара туган тел көнендә зур билгеләп үтелә. Хәзерге вакытта Европа Берлегенең 28 илендә якынча 175 милләт вәкиле яши. Алар 3 алфавит куллана, 24 рәсми телдә сөйләшә. Һәр милләт үзенең туган телен сакларга омтылып яши. Тагын бер мөһим вакыйгага игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Берләшкән Милләтләр оешмасы 2019 елны асаба халыклар, ягъни җирле халыкларның халыкара елы итеп игълан иткән иде. Шул уңайдан без Румыния һәм Болгарстанда, Болгариянең Добрыж төбәгендә, Литва һәм Польшада төрле проектларда катнаштык. İngiliz, Болгар, Поляк телләрендә китаплар бастырдык. 2022-2032 еллар Берләшкән Милләтләр оешмасы тарафыннан җирле халыклар телләренең халыкара 10 еллыгы итеп игълан ителде. Румыния, Польша, Финляндия һәм Литваның Европа Берлегенә керүе бу илләрдә яшәүче татарларга туган телне өйрәнү өчен яңа мөмкинлекләр бирде. Кадерле милләттәшләр, милләтнең иң олы байлыгы аның рухи көчендә, ягъни милләтне киләчәктә илтеп тоташтыручы тамырның ныклыгында. Чөнки туган телен җуйган кеше ул үзен югалткан бәхетсез бәндә, тамыры юктырган агач кебек юкка чыган. Милли рухы нык булган һәр татарның канына, тәненең һәр күзәнәгенә диярлек тарихи хәтер сеңгән.
Milli uzаңы, рухынық болған татарлар dünyanın qayсы шумағында яшәүенә карамастан, үзләрен бөек милләтнең бер вәкиле итеп хис итәләр. Милләтнең яшәешенә, фән һәм культурасы үсешенә үзләреннән лаеклы өлеш кертәләр. Бу юнәлештә Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары оешмасы соңгы елларда шактый уңышлы проектларны тормышка ашырды. Монда оешманың хөрмәтле җитәкчесе Кадрия Рәис кызының фидакар эшчәнлеген аеруча билгеләп үтәсем килә. Ул Аккалфак оешмасының эшчәнлегенә өр-яңа сулыш күрде. Аны яңа биеклеккә күтәрде. Оешманың кабатланмас милли сәхифәләрен булдырды. Безгә чит илләрдә яшәүче, төрле төбәкләрдә һәм илләрдә гомер кичерүче татар хатын-кызларына шундый матур очрашу һәм тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге тудырган өчен Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетына, шулай ук Аккалфак оешмасы рәисе Кадрия Рәисовнага ихлас рәхмәтебезне белдерәбез. Ә хәзер мин сүзне бик күп халыкара конкурслар лауреаты, җырчы, биюче күпләрегезгә Мәйдан каналы, Тыйынлы планета каналлары аша таныш булган, безнең чит илләрдә бик күп татарлар хезмәт иткән Гөлнара Хәйруллинага бирәм. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Татар кызына кара кашларыңның канатларын карлыгачлар бүләк иттеме? Йөзең нурлы, әллә бит ышыңнан таң кояшы булып киттеме? Күзләреңнең сихри серлелеген зөһрә йолдызлардан алдыңмы? Җир кызымысың син, әллә инде әкиятләрдән төшеп калдыңмы? Тавышыңа көмеш шыңнармы, шишмә шилтерәүләре салдыңмы? Нәзакәтле, нечкә күңелеңә тымызык таңнан назлар алдыңмы? Кайдан синдә мондый гүзәллекләр? Буйсыннарың сылу, сөйкемле. Уңган, юмарт та син, тыйнак та син. Җир әнкәнең үзе шикелле. Бар теләгем, шушы гүзәллегең югалмыйча авыр юлларда, буыннардан буыннарга күчеп барса иде килер елларга. Бик зур рәхмәт. Ә хәзер сүзне Васил Габдулгаевич сезгә бирәбез. Bir qaraganda vaqt tez etib ketdi. Ikkinchi qaraganda chiqishlar yasaganda bek turli fikrlar aytildi, жеткірілді. Іштегі болған шумлар турында да ортаға салып сөйләшү болды. Шул вакытта әйтәсем килә инде, менә хактан да без бик шатбыз. Бүгінгі көндә мәркәзебез Казанда шулай җыелып, уртага салып, татар милләте өчен алга бару юлларын эзләү, үзебезләрнең фикерләрне җиткерү шушы форум аша бик мөһим. Шуңа күрә мин инде Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән һәрберегезгә үземнең рәхмәтемне җиткерәм. Һәм менә бүгенге форумны тәмамлар алдыннан хактан да резолюция, сезнең проектлары бар, ләкин чыгыш ясау вакытында күп кенә тәкъдимнәр булды, фикерләр булды. Шуңа күрә мин аны тәкъдим итәрдем бүген әле кабул итәргә ашыкмаска. 10 көн эчендә булган тәкъдимнәрне, фикерләрне, шелтәләрне язып җибәреп, аннары инде Кадрия Рәисовна аны безгә күрсәтеп, аны имзалап, кабул итеп, һәрберебезгә дә җиткербез дип уйлыйм. Әгәр дә инде тәкъдим дигәндә хактан да теге менә фикер дибез. Үзебезнең бүгенге көндәге шунларны әйтү, хактан да бит инде ул сөйләшеп калу гына булырга тиеш түгел. Менә без аны монда ташладык та, һәрберебез үзебезгә кирәгебезне алып, шәхсән татар кешесе булып, яки оешма җитәкчесе булып, алып кайтып, әйдәгез әле тормышка ашыру дигәндә дә
безнең үзебезнең программалар булырга тиеш, планнар булырга тиеш, тәкъдимнәр булырга тиеш, үрнәкләр булырга тиеш, һәм инде рәхмәттә булырга тиеш. Менә хактан да чыгыш ясаган вакытта мин менә бүтән булган пакетлар арасыннан үзебезнең стратегияны алдым да, һәрбер әйткән фикер нигезендә, шум нигезендә карандаш белән әкрен генә сызып барам. Шуңа күрә, әгәр дә игътибар иткән булсагыз, күп кенә әйберләрне без Дания Фатыйхова белән икәү сөйләшеп утырдык. Хактан да бит инде татар халкының бүгенге көндә алга барырга ниятләр өчен, рухлар өчен без төрле яклап үзебезнең стратегияны эзләдек. Һәм төрле тәкъдимнәр булды. Һәм былтыр үзебезнең президентыбыз каршында Рөстәм Нургали булды. Беренче президентыбыз Минтимер Шәрип шәһәрендә үзебезнең милләт җыенында шушы стратегияны кабул иттек. Һәм инде менә бу форумда шушы стратегияны тормышка ашыру нигезендә алып бару. Без аны әйтсәк тә, әйтмәсәк тә, менә кызыбыз, ханыбыз чыгыш ясады. Татар халкының бит шундый зирәк күп мәкаләләре бар. Менә килен булып төштем ди. Без бит киленнәргә бер вакытта да тавышны күтәрми торган идек. Без әйтә торган идек. Кызым, сен әйтә. Килен, сен тыңла ди. Менә бу бит зирәклек. Ул кеше баласы, бүтән кеше баласы, аңа килен булып килдең дә бәрелеп өйрәтәм дип әйтергә дөрес түгел. Аны әкренләп тәрбияләргә барып, шушы рух аша, белем аша, шушы гаиләнең гореф-гадәтләре белән ул әкрен генә кызга әйләнә башлый. Шуңа күрә, менә шушы стратегияны дигәндә, күп кенә әйткән сораулар буенча иң беренче биттән башлана. Иң мөһим сорауларның берсе: кем соң ул хәзерге татар кешесе? Дөньяга һәм кешелеккә әйтер сүзе бармы аны? Татарлар бу дөньяны яктыртуда идеялары тудыра аламы? Заман таләпләрен үтәргә әзерме? Дип менә шуннан башлыйбыз. Һәм без әйтәбез бүгенге көндә, милләт дигәндә телне саклар өчен, динебезне саклар өчен, гореф-гадәтләребезне саклар өчен, милли киемнәребезне, ризыкларыбызны, бәйрәмнәребезне саклап, алга алып барыр өчен, безнең өчен бүтән милләт кешеләре эшләр микән? Без әйтәбез, юк. Аларның үз кайгылары, үз гадәтләре, үз тормышлары бара. Без татар буларак аны үзебез генә эшли алабыз. Икенче караганда, менә мин берничә генә сон әйтәм, без былтыр Татарстанның 100 еллыгын үткәрдек. 1920 ел. Тасыр оештырыла. Ул вакытта Татарстанда яши 2 миллион 900 мең кеше. 100 елдан соң бүген Татарстанда яши 3 миллион 900 мең кеше. 1 миллион артканбыз. Татар, милләт, дин дигәндә икенче сон бар. Саклап калу яки саклап калмау турында. 1920 елда 76% халык яшәгән авылда. Бүген 75% халык яши районда һәм шәһәрдә. Менә шушы сорауны әйткәндә без әйтергә тиешбез, әгәр дә авылларыбызда элек без бит барыбызда Советлар Союзы баласы. Мин дә татар мәктәбендә утырдым, 1-нче класстан башлап, безнең авылда урысча сөйләшә торган бер генә кеше бар иде. Ул кем? Урыс теле укытучысы. Безгә урыс теленә керә торган иде, әйтә торган иде, балалар китапларны алыгыз, хәзер мин сезгә урыс теле өйрәтәм дип. Шушындай вакытта яшәгәндә телне, милләтне саклап калу бер тырышлык. Бүгенге көндә татар авылларында безнең балалар мәктәптән кайтканда безнең милләт теле белән сөйләшмәгәндә икенче авырлык. Менә бит инде өлкәләргә барганда мин сезгә һәр вакытта да күрсәтәм, кулларыбызны күтәреп. Кирәк булса, әйдәгез, кулларны күтәреп, бәләкәй ую башладык. Теге җыклап китмәс өчен дә, сөйләшер өчен дә. Менә без әйтәбез, 3 буан. Әйдәгез, кулларыбызны йөрәккә куеп, минем әйткән сорауга
bir-birimizni aldamışı, en birinchi o'zimizni aldamışı. Aydangizlar javob bering, qo'lni ko'tarib, o'ng qo'l bilan. Mana zalda o'tirgan xonimlarni qaysilarimiz o'zlarimizning xalat jiftlari bilan tatarcha so'ylashadi? Bilan. Bu eng yengil so'rov. Ikkinchisi, qaysilarimiz o'zimizning bolalar bilan tatarcha so'ylashadi? Aybat. Üçüncüsü, anaklarımız bilen kim tatarcha so'ylashadi? Ana ko'rib turamiz bitmi, değil mi? Shunga ko'ra, ana bitar bu muddat aktiv. Agarda bunda qo'llar ko'tarilmasa, bundan holat turganda narsa sizlarga bo'ladi. Mana shuni aytamiz, mana bugungi kunda, mana bu strategiya deganda, mana shu so'rovlarni biz ko'tarib aytamiz. Ham har birsini o'zimizning javoblarni zamon talablari negizida og'im umoyini yuzuvchilarga supanlikdan nechik o'rinlarga bo'ladi maqsadlar qo'yamiz. Ham Tatar xalqining kelajagi haqida hozirgi zamon qo'shliqlarini ham xavf-xatarlarini yengib chiqib. Bu yil buyuk jangning 76-yilini o'tkazdik, aymi? Hozir aytamiz, millatni jengarishi, millatni saqlab qolib, olg'a borishi jengu turida aytamiz. Xizmat qilishga kerak. Agarda biz aytamiz bugungi kunda mana bir necha shigish yasavchi aytdi, tegi prosentlarga kuchrasin kelmay. Bir qaraganda qo'rqinish prosent. Bizning Tatar qizlari butun millat kishilarini kuyovga chiqadi. Ikkinchi qaraganda, ikkinchi yoqdan agarda biz millatni to'g'rida qarasak, o'zimizning guruhida balki bu bizning baxtdir. Nega men uni baxt deb aytaman? Mana bizning qizlarimizni kuyovga bergan vaqtda biz har vaqtda qoz bo'lamiz, aymi? Erga bilamiz, boshni qoznib aytamiz, mana sen bugungi kundan oilaning boshi sena bosh deb. Xotin qizga yarashgan kelinga beramiz mo'yinni. Ham narsa deb aytamiz? Qo'yda mo'yin burla. Shunda bosh qoriydi. Agarda bizning qizlar tatarcha, millatcha tarbiyalagan bo'lsa, agarda u xalajifatin o'z vaqtida niqohga bostirib, bolalarına tatar isimlari berib, tatar oshlari bilan, tatar tillari bilan berar ekan, balki bunda da baxt bordir. Bu bir prosesda bugun bir nechta to'xtatib bo'lmaydi. Yoki qizni uyga diklab qo'yishga kerak. Kuyovga chiqsam tatardan boshqa deb. Yoki uni vaqt o'tib ketadi. Shunga ko'ra mana shunday so'ngina deb borib biz olg'a bora olamizmi? Yo'q. Shunga tarbiya kerak, qizlarga da berak kerak, yigitlarga da berak kerak, etiyaniga da berak kerak, butun narsaga. Shunga ko'ra mana bu bugungi suylashuvlar vaqtida ko'tarilgan har bir so'zni eng birinchi biz aytamiz, o'zingizning ham yuragingni tanlay bilishga kerak. Yurakni tanlay, ruh turida aytamiz, yurak turida aytamiz. Erlar har vaqtda dunyo qo'llar, xotin qizlar. Mana biz oqalfaq deymiz, butun. Mana haqtanda bekenda bizning zo'r g'ururlik zalda o'tirgan xotin qizlar orasida fen doktorlari, uyushma yetakchilari, ko'p bolali onalar, bizning g'olimlar, ishmakarlar bor. Biz agarda tege shu qotlovni olamiz ekan, Tatar xotin qizlari her bir yo'nalishda zo'rlab ko'rsatib berilgan. Alar bor. Alar ko'p. Shunga ko'ra mana aytasim kerak, mana bugungi suylashuv shulay, motor etib suylashuv haqida bizga naq kerak bo'lgan. Ham endi aytamiz, mana bugungi kunda eng birinchi biz birinchi taqdir Milliy Shurada 21-yilni Tatar xalqining birdamligi yili deb e'lon etdi. Bizning prezidentimiz Rustam Nurgaliyev 21-yilni tug'an til ham millatlarning birdamligi yili deb e'lon etdi. Shunga ko'ra millatlar deganda Tatar millatida bir Rossiya ko'lamida 2-o'rin olamiz. Agarda xalqdan da mana shular o'tirib, suylashib, milliga rezolyutsiyani balakigina ikkinchi turli formatga qo'shilsin kelar, bizni ikkinchisi Alloh bersa endi siyos bo'ladi. Shunga ko'ra mana bizning bugungi suylashuvdan so'ng biz balakigina o'zimizda o'zgarib, ish planlari, o'zimizning oilalarda eng birinchi olg'a borishga tegishmiz. Ham endi to'xtamda da olg'a boramiz deganda bizning uchun bu yil bek muhim yil, ol xalq soni olib yili. Shunga ko'ra Tatar xalqi Rossiya ko'lamida
ikkinchi o'rinda turadi. Ул biz andan chiqib qolmaymiz. Lekin bizning uchun eng muhimi mana shu uchrashuvlar aşa o'zimizning qabul etgan strategiyasi negizida har bir tatar kishiga borib yetib, har bir oilada anglov tug'dirib, tatarlik uchun zo'r g'ururlik tug'dirib, ruh berib olg'a borilgan niyat. Shunga ko'ra mana men endi o'ylayman, bizning butun uchrashuvlarda har vaqtda da anыңа aylanib qaytamiz, har bir kishiga borib yetib, o'z fikrini yetkazib, aning agarda yuragini solsa, shu so'zlarni, shu ma'noni, shu ruhni ul yozlarga kim ekanidan to'g'ri ham durust ishlar. Ham biz aytamiz endi tag'in bizning uchun bek zo'r voqea ul 22-yil. İslam dinining qabul etilishine 1100 yil. Aning uchundan biz niqlab azarlana boshladik. Xo'ptonda millat deganda dinimizning islom dinining o'rni zo'r. Shunga ko'ra Tatariston negizida da niqlab ishlayapmiz. Shunga ko'ra men endi har bir kelgan xonimga, yetakchiga o'zimning ham o'zimizning zo'r rahmatdan boshqa vaqtda mana tirishib ishlab, şolay yığılıp Qozondami, Şilabidami, Orenburgdami, Astrakhandami, Kaliningrad'dami, her bir şehirde biz endi borib, bir-birimizning ko'zimizga qarab, yetakchilar toshida, xalqimiz toshida zo'r rahmatlar bildirib, zo'r umidlar bildirib, berib, ko'rib, rahmatli bo'lib olg'a boramiz. Ham mana shunga ko'ra aytaman endi bugungi uchrashuvda bek ma'noli, bek kerak o'z o'rnida da deb ayta olamiz. Chunki hali mana moyning so'nggi kunlari yetdi. Oldimizda subhanalloh millatimizning eng ko'rkam, eng motor kutib olgan bayramlarimizning birisi Sabantoy bayramida bo'ladi. Shunga ko'ra andada uchrashib o'zimizning jir-ming, sport aşa, milliy kiyimlar aşa, rizqlar aşa hali xalqimizga da, butun millat kishilarga da ko'rsatasiz bor. Shunga ko'ra ishlarimiz zo'r. Hem mana shu chorradan fursatdan foydalanib, har birimizga zo'r rahmat bildirib, Alloh tilasa olda da uchrashib, mana shulay bir-birimizga shod bo'lib, qo'lga qo'l tutishib, ishlarga yozsin. Ham endi mana men boshda aytganim, tatar maqolalari deb hozir ana tag'in shuning bilan bitirasim kelyapti. Bunda xotin qiz deganda har bir kishiga eng birinchi ul bizning ani. Shunga ko'ra tatar xalqi bek durust aytgan. Jannat anilarning oyoq ostindadir. Shunga ko'ra mana biz endi sizga zo'r umidlar bog'lab, har vaqtda da sizga yordamchi bo'lib, sizning bilan birdan bo'lib, Alloh tilasa millatimizni da olg'a undab boruv ishlarinda hali ko'p ishlar bo'lashaq, ko'p rahmat so'zlari bo'lashaq, shunga ko'ra ko'p bo'laklar bo'lashaq. Shunga ko'ra endi men tag'in bir qat rahmatimni bildirib, davlat bo'laklarini topshirishga ko'chsam, bek shod bo'lardim. O'zi rahmat sizga. Hazır eng motor mezgillar ilimizning turli tubatlarında yaşab, xalqimiz menfaatleri için ko'p xizmat qo'ygan zo'r natijalarga erishgan millatdoshlarimizga Tatariston Respublikasining davlat bo'laklarini topshirishga ko'shamiz. Tatariston Respublikasi Prezidenti ukazi negizinde Tatar milliy madaniyatini saqlauga ham o'stiruvga zo'r ulush kirituvlari, aktiv ijtimoiy ishchanliklari uchun Tatariston Respublikasining fidakor xizmati uchun medali bilan bo'laklanalar. Boshqirdiston Respublikasi Tatar xotin-qizlarining Oq Qalfoq birlashmasi yetakchisi Vafina Lyutsiya Yabir qizi.
Республикасының региональ Ак-Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Идрисова Кадрия Рәис кызы. Мәдәниятне үстерүгә зур өлеш кертүләре һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем, үзәкләштерелгән клуб системасы муниципаль бюджет учреждениесының Киндиковка мәдәният йорты каршында эшләп килүче Нур татар театры халык коллективы җитәкчесе, Ульян өлкәсе татар милли мәдәни автономиясе иҗтимагый оешмасы президиумы әгъзасы Мифтах ва Җәмилә Зәйдулла кызына бирелә. Мәгариф өлкәсендәге казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы дигән мактаулы исем, Татарстан Республикасы Яшел Үзән районының Гимаддинов исемендәге Осинова гимназиясе директоры Саттарова Гөлинә Рөстәм кызына бирелә. Татарстан Республикасы Президенты буйрыгы нигезендә татар халкының рухи әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклап калуга һәм үстерүгә, милләт-ара татулыкны һәм хезмәттәшлекне ныгытуга зур өлеш кертүе өчен Әстерхан төбәк иҗтимагый оешмасы, Дуслык татар милли мәдәнияте җәмгыяте әгъзасы Хәмидуллина Нәфисә Әнүр кызына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Милләтебез алдында олы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен, татар халкы алдындагы казанышлары өчен бөтен дөнья татар конгрессының медале белән бүләкләнәләр. Казан шәһәренең җирле Ак-Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Арсланова Рәхимә Минвәли кызы. Яршаллы шәһәренең җирле Ак-Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Әйюпова Фирдүсә Фәнәвис кызы. Сәхиб Җамал татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы әгъзасы Вәлиева Тәслимә Мөхтәсәр кызы. Пенза өлкәсенең җирле Ак-Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Васильева Эльмира Хәмзә кызы. Казан Идел
буе федераль университеты, филология һәм мәдәният ара багланышлар институты, Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбенең татар теле белеме кафедрасы мөдире, профессор, филология фәннәре докторы Галиуллина Гөлшат Рәис кызы. Казан шәһәре бүлеге урынбасары, Болгар хәйрия фонды рәисе урынбасары Галәметдинова Рәмзия Дәүләт кызы. Яңа Шишмә районының җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Дәүләт Шина Илсияр Кыян кызы. Сәхиб Җамал татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы әгъзасы Ишмуратова Луиза Фрид кызы. Башкортстан Республикасы Кушнарян районының җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Хафизова Фәндидә Туктаргали кызы. Биектау районының җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Шакирова Гөлсинә Шәфиq кызы. Самар өлкәсе Пахвиснево районы Вали авылының җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Шәйхетдинова Кәүсәр Мөхәммәд Нур кызы. Милләтебез алдындагы хезмәте, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Удмуртия Республикасының җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Абдрахманова Берлиан Рафык кызына Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының рәхмәт хаты бирелә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе белән бүләкләнәләр. Башкортстан Республикасы татар хатын-кызларының Аккалфак берләшмәсенең актив әгъзасы Ахунова Зәлия Рафис кызы.
Omsk өлкәсенең җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Чумарова Фәгыйлә Әлим кызы. Мәдәният өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәтләре өчен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Түбән Новгород өлкәсенең җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Әхмәдуллина Рәзилә Ординат кызы. Самар өлкәсе җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасының яшьләр бүлеге җитәкчесе Насырова Гөлнара Мидхәт кызы. Мәдәният өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы Мәдәният министрының рәхмәт хаты Тәтеш районының җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Сафиуллова Рима Гомәр кызына бирелә. Шул хәтле бүләк бирергә ияләшеп киттек, рәхәт итеп һаман да көтеп утырабыз. Безнең бик матур бер Сөембикә журналы белән бик матур бер чарабыз бар. Һәм инде бүләкләвебез бар. Алар ничә еллар инде. Беренче башлаган еллардан Роза журналын алар биләзекләр бирә башлады. Камәрия Зиннурна Сөембикә биләзеген киеп утыра. Минемчә шулай бит. Менә бүген алар безнең ике кешегә тапшырыла иде. Бөтен дөнья татар хатын-кызларының Ак Калфак иҗтимагый оешмасы һәм хатын-кызлар өчен татар телендә нәшер ителүче бердән-бер хатын-кызлар журналы Сөембикәнең уртак проекты Сөембикә беләзеге бүләге быел тапшырыла. Журналист, язучы, тәрҗемәче Сөембикә Ханбикә белән бәйле мирасны барлавы, аның турындагы фәнни документаль хезмәтләрне, халык күңелендә сакланып калган җәүһәрләрне туплап, җыентык итеп бастырып чыгару өчен Ибраһимова Сәймә Ибраһим кызына. Журналист, дөньяга сибелеп яшәүче татар халкының рухи кыйммәтләрен туплап, киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итүе өчен Сәдретдинова Ләйсәнә Илгиз кызына.
кызлары иҗтимагый оешмасының ел оешмасы дигән мактаулы исеменә лаек булып, калфак белән бүләкләнәләр. Башкортстан Республикасы Ак Калфак татар хатын-кызларының иҗтимагый берләшмәсе җитәкчесе Вафина Люция Ябир кызы. Оренбург өлкәсенең җирле Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Әбсәләмова Альбина Фаил кызы. Пенза өлкәсе Ак Калфак татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Васильева Илмира Хәмзә кызы. Мен bir нәрсә әйтеп әйтәм, бу калфаклар без бирәбез инде күп еллар. Һәм монда ничек бирелә бу кем яулап ала моны? Ел буе бик актив булган. Үз районында, үз регионында бик актив эшләгән һәм шул вакытта без менә төрле бәйгеләр игълан итәбез. Һәр берсендә катнаштырып һәм балаларны, яшьләрне, гаиләләрне катнаштырып барганнар. Менә безнең бик яхшы эшләнә бик күп, ләкин ничектер шул бәйгеләрдән төшеп калганнар бар. Шуңа күрә монда әллә ничә кешеләргә тиешли бүген. Ләкин менә шушы бәйгеләрдә катнашмаган икән бер ел эчендә. Ул бу бәйге калфак кигерелми. Алга таба килегез, безнең менә ничә ел эчендә калфак кигергән кызларыбыз. Пенза өлкәсе өлкәләрдән. Пенза, Удмуртия, Башкортстан, Оренбург, районlardan Биктау, Ознакай, Яшел Үзән, Балташ һәм Тәтеш. Менә безнең ак калфаклы, чынлап та калфаклы хатын-кызларыбыз, җиңүчеләребез булар. Ничә еллар җиңеп килгән кызларыбыз. Бик зур рәхмәт кызлар сезгә. Исән-имин булыгыз, бәхетле булыгыз, җирлегездә һаман шулай җан кушу буенча эшләгез. Рәхмәт. Hürmetli cemaat, hanımlar, tutaşlar, hem hazırda bulgan efendiler, mene şuşunday matır ko'ngilga degan turgan to'lqinlardan ishimizga yo'l kechiramiz. Jamoat ishi, boshqa ishlama. Ammo lekin shu ishni chin yuragimdan chiqqan hislar bilan birga qo'shib ishlagachdim, ham ishlaganimni seni ko'ra bilgan yetakchilarim bo'lg'ashdim. Jamoat shuning qadarda rehlat, shuning qadarda ko'ngilli. Hem elbette ılık rahmetimiz bizim işimizden eydep barıcı süsekisi Kadriye Hanım'a hem hükümetimizge bir zor rahmet. Kızlar, sizge de şu dereceli ömürler tilep kalabız. Siz de kilesi yıllar bizden gibi şu matım kalmaklar ki, şu matım şeşekler tutup, şu salda bal kısalız idi. Hazreti kalpaklarımında kala ilk tuğan tecrübe bilen özümüzden şu Uturuşumuzni tamamlaymiz hem ondan so'ng ishimizni davom etamiz. Biz endi spektakl qarorga yo'nalamiz. Ona qadar endi tamomlab qolamiz. Aytaylik, ilk tugan til jiri bilan o'zimizning Yeah.
Менә шул баскан ки өскә менә фото сүрәткә төшерегез әле, кемдә бар фотоаппарат безнең. Менә монда